Мөсәгыйть Хәбибуллин. Илчегә үлем юк. Көн батыр кыяр кыймас кына кыз янына килә, сәлам юллый. Шуннан соң атын сорый. Атым Айгөл ди кыз. Матур исем ди Көн батыр. Мин сине бик ирактан эзләп килдем. Ниһаят таптым. Мин сиңа өйләнергә телим. Минем атам бар, минем анам бар ди кыз. Әүвәл аларның ризалыгын ал. Үз атың ничек соң, сәфәрче? Атым Көн батырдыр ди егет. Көн батыр кызның кирләрен күтәреп алып кайта. Аталары Көн батырны күрәләр дә сөенеп туя алмыйлар. Чөнки ата-ананың угланнары юк икән. Бердән бер кызлары да сазаеп килә икән. Көн батыр аларга ни өчен монда килүен аңлата. Ата белән ана шундук ризалашалар, мәгәр шарт куялар. Бездә калырсың. Әнә шулай Көн батыр Олуг Идел буенда кала. Күп тә үтми Айгөл аңа ир бала таба. Аңа Сөябел дип исем кушалар. Бала туган елны әби белән бабай бер көндә диярлек дөнья куялар. Аларны җирләргә дә өлгермиләр, Айгөл авырып китә. Ул да үлә. Көн батыр сөйгәне Айгөлне җирләп кайта да Олуг Иделнең ярына барып утыра. Шунда ул кер чайкаучы икенче бер кызны күрә. Күрә дә аңа өйләнергә теләге барлыгын, әмма хатыны үлгәннән соң углы калуын әйтә. Кыз риза була. Көн батыр аны өенә алып кайта. Анадан ятим калган угыл ел үсәсен көн үсә, буй җиткерә һәм күп тә үтми атасының малларын көтә башлый. Атасы ауга йөри, углы көтү көтә. Яшь хатын өй карый. Бер тапкыр яшь ана үги углын күрә дә таң кала. Үсеп исәеп киткән. Та итми бузауны күтәреп ала. Үгезне мөгезеннән тотып ига. Гашыйк була үги ана углына. Көннәрдән бер көнне атасы ауга киткәч, үги ана углы янына килеп ята һәм хыянәт итәргә өнди. Сөябел сикереп тора да атка атланып далага чыгып шаба. Үги ана моңа бик тәрәнҗи һәм үч алырга була. Ире кайткач, ул аңа Сөябел мине алдарга теләде ди. Яшь хатынның авызыннан бу сүзне ишетүгә атада Сөябел углына карата коттышкыч нәфрәт туа. Әүвәл ул углына ялкыны агач ышына җитәрдәй ушак ягарга куша. Ушак дөрләп яна башлагач, аңа шуның аша сикерергә буйыра. Мәкерле хатын Сөябелнең янып үләсенә куанып бетә алмый. Чөнки мәхәббәт һәр чак нәфрәт белән бергә атлар диләр. Сөябел ушакны сикереп чыга һәм акбуз атына атлана да атасы белән саубуллашмыйча төн илләренә юнәлә. Көн шаба Сөябел, иртән сызылып таң атканда гына аты бер тугайлыкка туктый. Һәм кинәт абашык итеп телгә килә. Булгарың иям ди. Шуннан бирле Көн батырның Сөябел атлы угланы урманнарда яши диләр. Кайчак ул Олуг Идел ярына басып җырлап җибәрә, сөйгәнен эзли икән. Ә ул бар имеш. Болгар кызлары арасында икән. Таң беленер-беленмәс Идел буена чыксаң, аны күрергә була икән диләр. Кайчак ул сандугач сүрәтенә керә дә бер туктаусыз Сөябел, Сөябел, Сөябел дип үзгәләнеп сайрый. Кемнедер чакыра, кемгәдер дәшә диләр. Тик аның бер шарты бар икән. Бары тик сөя белгәннәргә генә күренә имеш диләр. Сөя белмәгәннәргә, ихластан гашыйк булмаганнарга күренми икән диләр. Хан кызы моны әкият икәнен белсә дә диккать белән тыңлый. Мөгаллимен бүлдерми, бары тик шак кына күперенке иреннәре генә Сөябел, Сөябел, Сөябел дип кыймылдый иде. Әкиятен сөйләп бетергәч, Хафиз сулыш алырга да куркып, хан кызының сусыл иреннәренә карый. Оппак тигез тешләренә игътибар итә һәм хан кыздагы тиңсез камиллекне күреп, карашын читкә ала. Үз-үзеннән курка. Мәгәр карашы янә кызның сусыл иреннәрендә, алсу битләрендә туктала. Ул инде шарасыз вә гасаби рәвештә кызны күзәтә. Кемгә гашыйк син гүзәл дип сорыйсы килә Хафизның. Ул белә, хан кызы оста Дәүранга гашыйк. Әмма бу хәлне җитди кабул итми, чөнки гадәттә хан кызларының язмышы аталары кулында була.
Бәлкем бу шибәрне Сәлим хан Олуг Мөхәммәднең берәр угланына бирер. Я күрше кенәз оныкларына, һич югы Баян Баһадирга. Элек-электән хан һәм кенәз йортларын килмешәк баһадирлар саклаганнар иш. Ханнар кызларын шул баһадирларга биргәннәр һәм шуның белән кан яңартканнар, аларны үз иткәннәр. Килгән кешегә ил алыштыру ни дә хатын алыштыру ни. Аңа алтын, байлык, мул тормыш булсын. Калганы өчен ул кайгырмый. Чөнки аның туган иле юктыр. Ушбу ил аңа яттыр. Бәлкем Катиб Хафиз ялгышадыр. Баян Баһадир Булгарга килгәч өйләнмәде, хәер, бәлкем ул хан кызын көтәдер. Тик Баян Баһадир кафир, ул атна сайын ширкәүгә бара, муйнында тәре йөртә. Баян Баһадир назлы гөлне сораса, Сәлим ханның каршы килмәүе дә бар. Әйе, каршы килмәс. Тик моңа шәйх игәнәй барырмы? Никах укытырга ризалык бирерме? Баян Баһадир кафир, назлы гөл мөселман кызы. Сәлим хан шәйх игәнәйгә каршы бармас. Мөгаллимем, агам Әмир Хаҗи биләмәсендәге шайтан каласында серле манара бар икән диләр. Манарага кергән кеше кире чыкмый икән. Миңа бу хакта Баян Баһадирның бер азаты әйтте. Имеш, анда шайтан үзе яши. Шул Сөябел ятмый микән анда, мөгаллимем? Сөябел әкият егете. Шайтан каласында йөзләгән меңләгән кеше эшли. Кирмәнне саклыйлар. Миңа калса, анда бер нинди дә шайтан юктыр. Әйлче Садак, Олуг Мөхәммәднең илчесе, кирип китә дә әйләнеп чыкмый, аны манарага кертмәскә иткәннәр. Әмма ул берәүне дә тыңламаган диләр. Кем сөйләде сиңа бу хакта? Инәй, сөтаным, мөгаллимем, күптән түгел агам Хаҗи янда бер азатны кертеп җибәрә. Икенче көнне аны үле килеш елгадан табып алалар. Катиб Хафиз каләмен хан кызы кулыннан алды да өстәлгә куйды. Беравык уйланып утырды. Ни әйтә ала ул гөнаһсыз һәм нарасый кыз балага? Бер ни дә әйтә алмый. Ни әйтсә дә ул аңа ышанмас. Кешене кеше итүче сыйфат мөхиттер. Бу кыз бала әнә шундый мөгъҗизаларга ышанып үсә. Булгарның бөек ел язмачысы Якуб Нугман Тарихил Булгар китабына кеше ышанмастай әкәмәтләр язып калдыра. Булган хәлләр белән тузга язмаганнарны бергә бутап бирә. Ул моны бик тә белеп эшли. Юкса ул коры тел белән язылган китапны кем укыр иде? Тарих китабын йотылып укырга тиешләр. Менә ничә тапкыр күчерде инде Хафиз Тарихил Булгар китабын. Әле булса, яңа баштан йотлыгып укый ала. Ул гынамы? Укыган сайын яңадан яңа хикмәтле якларын аша. Кайбер битләрне ул юл аша укый, тасвирланган хәлләрнең асылына төшенергә тырыша. Димәк, яңа кала салынасы төбәктәге хәл хакында аңа язып калдырырга кирәк булыр. Тик әле түгел, исән имин калса. Иртәгә Сәлим хан аңардан язманы сорар. Язманы укыганда Сәлим хан үзе генә түгел, аның янында яңа кала нигезен карарга барган һәм андагы хәлләргә шаһит булган Саксин казый шәйх игәнәй утырыр. Катиб Хафиз ялганлый башласа, Саксин казый аны шундук туктатыр, алай түгел, булай булды ханым дип, Хафиз өстенә пычрак өяр. Иң әүвәл шәйх игәнәй атылып чыгар һәм вәзир Исхакны җаллатка бирергә кушар. Аннары шәйх игәнәй Катиб Хафизга ябырылыр, син ни карадың дип күзең дә ашырмас, һәм шулай ук аны да җәллат балтасы астына салырга кушар. Кайсы явызлыкны сайларгасың? Хакыйкатьне язып бирсә, Сәлим хан җәллатка бирер, чөнки халык алдында, шәйх алдында үзен акларга тырышыр. Инде булган хәлне яшереп калса, вәзир Исхакны кичермәсләр, хан да, шәйх тә. Авыр хәләттә иде Хафиз. Аның әле сарайдан кашып китәсе, әле Сәлим хан каршына барып баш орасы килә. Орасы да булган хәлне әйтәсе иде. Тик аңлармы аны Сәлим хан? Шундук җәллатны чакырып алмасмы? Әйе, иелгән башны кылыч кисми диләр. Барырга. Аның яшисе бар. Ул Гали уланны Булгар тәхтенә утыртырга тиеш. Бу хәлдән исән-имин кытылса, ул Гали уланны эзләргә чыгып китәр. Табар һәм Булгарга алып кайтыр. Ул дәрвиш сүрәтендә каладан калага, илдән илгә йөрер. Иллә Гали уланны барыбер табар. Я Хода, ни уйлыйм? Мин бер кайда китә алмыйм, китмәм дә. Бу китаплардан, ошбу алиһәдән башка яшәүне күз алдына китерү дә мөмкин түгел. Ул ошбу фәрештәне һәр көн күрергә тиеш, китапларны да.
Ирак Мисырдан, Сәмәркандтан, Бухарадан, Багдадтан, Үргәнештән, Румнан, кайлардан гына килмәгән алар монда. Барысы да минем кулда, минем йөрәгемдә. Иллә алар да язмышларын белмиләр. Мин дә үз язмышым белмим. Кәтип Хафиз китап укып утыручы хан кызына күз төшереп алды һәм күңеленә килгән беренче сүзне язып куйды. Яшәүнең мәгънәсе имандадыр. Иман. Ул тагын ни инде? Кеше имансыз яши алмый. Иман аның аңы, уйы, хисе, кылганы, язганы, тормышы, яшәү мәгънәсе. Я Хода, тагын ни уйлыйм инде? Алай дисәң, Сәлим ханның иманы нидән гыйбарәт тә минеке нидән гыйбарәт? Белмисең. Нәкъ менә белмәү сине алга идәде. Китап артыннан китап укыдың, хакыйкатьнең асылын, иманның изгесен эзләдең. Мәгәр ни таптың? Алдыңа куелган сораулар артканнан арта барды, иманнан читләшә башладың. Шул чакларда син, Кәтип Хафиз, болынга төштең, зәңгәр күккә бактың, сорауларга җавап эзләдең. Таптыңмы? Тапмадың. Чөнки син үзең әнә шул серле табигатьнең бөртеге, тузаны. Я Алла, тагын ни уйлыйм инде? Күк изе камдың гире кебек дөмбердәп торса да, сорауларыңа җавап таба алмассыңдыр. Болгар иле синең күз алдыңда таркала, мәдәнияты, әдәбияты чит илләргә таратыла. Кайда син Саксин каласында яшәгән Болгар шагыйре Сөләйман Бакыргани, Сәлим хан сине илдән куды, китапларыңны үргәнешлеләргә сатып җибәрде. Илдән осталар китә, аларны князь Андрей Боголюб кылач җәеп каршы ала тора. Нигә алмасын? Ул аларга мохтаҗ, аңа ширкәү өстенә ширкәү салдырырга кирәк. Кайда син бөтен дөньяга табиблыгың белән танылган Таҗетдин? Вафатмы? Инде хан Таҗетдиннең энесе Хәсәнне җибәрде. Син табибларың бер шапанга бер көмеш табакка саттың. Сиңа Сәлим хан, шагыйрь Әбу Гали килде. Алмадың сарайга. Шагыйрь халкы тынгысыз була. Мин тынычлык яратам дидең. Ә бит сиңа ул корал тотып килмәде, Сәлим хан. Шигырь китабы тотып килде. Син аны исә тыңларга да теләмәдең. Имеш, синдә шигырь кайгысы юк, дөньяви мәшәкатьләрдән дә гарык. Табиб Таҗетдин сырхауларга дәва китабын язып калдырды. Ул китапны да Улуг Мөхәммәдкә бүләк иттең. Болгар ислам динен кабул иткәндә тәхеттә Айдар хан утыра. Болгарның 7нче ханы була ул. 7 саны төрки халкы өчен изге сандыр. Айдар ханның бер генә угланы да булмый, ә бердән бер кызы өянәге тотып урында ята. Хан ага базардагы барлык табибларны үзенә чакырта. Сарайга йөзләгән табиб китерелә. Һәммәсе дә авыруны карап чыга. Әмма берәүсенең дә тәвәккәлләп кызны дәваларга алынасы килмидер. Хан тирән кайгыга кала. Шунда вәзире: "Шөһрәтлем, бүген ага базарга Ирак Мисырдан 2 гарәп килеп төште ди. Шуларның берсе табиб имеш. Шуны дәшеп карасак. Мәгәр кисәтеп куясым килә, Шөһрәтлем. Ул табиб безнең өчен ят булган бөтенләй башка дингә табынадыр." Табиб гарәпне сарайга алып килегез дип буйра вәзиренә хан. Күптә үтмей хан азатлары ага базардан тамаша кылып йөрүче табиб гарәпне тотып сарайга китерәләр. Каршысына китереп бастыргач, хан аңа: "Эй, гарәп, кайдан килдең?" дип сорый. "Мәккә Мәдинәдәндер" ди гарәп. "Кылган һөнәрең ни?" дип сорый. "Табиблык кылудыр" ди гарәп. "Минем кызым хастадыр, зәхмәт кагылгандыр. Шул хастага дәва тапмассыңмы?" дип сорый хан. "Әввәл хастаны күрим, хан" ди гарәп. Авыруны карагач, гарәп хан янына әйләнеп килә һәм әйтә: "Кызыгызга ханиям чынлап та зәхмәт кагылгандыр. Мин аны дәвалап карармын. Тик миңа моның өчен сарбан яфрагы кирәк булыр." "Бездә ул агач күптер, килтерегез кайын кисеп" дип буйра йомышчыларына хан. "Миңа ханиям яфраксыз кайын кирәкми. Хәзер сездә кыштыр, агачлар яфракларын куйганнардыр. Миңа ям-яшел яфраклы кайын ботаклары кирәктер" ди гарәп. "Кыш көнендә нинди яшел кайын булсын инде" ди хан. "Кайдан алмак кирәк аны? Иншалла без аны табарбыз" ди гарәп. "Китерегез миңа кайын ботакларын." "Син гарәп белеп керешсәң иде кызымны дәваларга" дип кисәтеп куя хан. "Соңы яман бетүе бар. Ханиям, син шарт куясың икән, инде минем шартымны да тыңла. Кызыңны аякка бастырсам, динемне кабул итәрсең. Динемә иман иткәндә генә кызыңны дәваларга керешерем" ди гарәп. Айдар хан кисеп кенә җавап бирми, иман алыштыру җиңелеш түгел.
Иллә кызын бик тә яратканлыктан, аның сәламәтләнүен теләве зур булудан, гарәп белән килешергә мәҗбүр була. Гарәп кайын ботакларын җылы сулы чиләккә утырта, эссе җиргә куя да дуга укый башлый. Бер дуга укый, бер ботак яфрак яра. Икенче укый, икенчесендә яфрак күренә. Дуга артыннан дуга укый, ботакларның барысы да яфрак яргач, гарәп кызу итеп мунча ягарга куша. Мунчаны өлгерткәч, ул кызны мунчага илтергә, кайын ботакларын ныклап бәйләргә һәм аңа китерергә куша. Мунчада гарәп кызны бик каты чабындыра, яна дуга укый. Күпмедер вакыттан соң кыз мунчадан елмая көлә атасы белән анасы янына кайтып керә. Һәм үз аягы белән. Шул хәлдән соң Айдар хан ислам динен кабул итә. Аңа вәзире, сарай куштаннары да иярә. Айдар хан сихәтләнгән кызын табиб гарәпкә кияүгә бирә. Ә хан дөнья куйгач, гарәп кияү Болгар тәхетенә утыра. Әмма озак яши алмый, Болгар табигаты килешмиме, вафат була. Мин илемнән бер кая да китмим, суга батып үлсәм үләм, китмим, диде хан кызы Назлыгөл, укыган китабын бер читкә куеп. Ә сине, Назлыгөл, берәү дә кияүгә бирергә җыенмый шикелле. Кисәк барысы да асты өскә килде. Хан кызы Назлыгөл бер аягын өстәлгә куйды һәм бавы шишелгән шүәгенең җибен акрын гына бәйли башлады. Кәтип Хафизның тыны кысылды. Сулыш алырга куркып калды. Күзләрен йомды. Шәшрәп торган кояшка караса да, булай ук күзләре шагылмас иде. Кәтип Хафиз мәрмәрдәй ак тән күрде. Шым калып, оппак йомры тезгә текәлде. Кытай кәсәседәй ак иде хан кызының тез башы. Кинәт ачылып, шәрәләнеп калган тән күгелҗемләнеп күзне үзенә тарта. Кәтип Хафизның башына кайнар кан йөгерде, зиһене чуалды. Назлыгөл аны күрми дә. Әллә мөгаллиме аның өчен бар, әллә юк иде. Кинәт Кәтип кулындагы каләм шартлап сынды. Хан кызы Назлыгөл сискәнеп китте, сәерсенеп мөгаллименә карады. Ирен чите белән генә елмайгандай итте һәм салмак кына хәрәкәт белән ефәк ыштан балагын төшереп, назлана төшеп, башын кырын салды. Кәтип Хафиз хан кызының башын кырын салып, кинаялы елмаюын күрмәде. Ул яңа гына булган сүрәтне күз алдында озаграк тутарга теләгәндәй күзләрен йомды. Син беләсеңме кем? Диде ул күзләрен ачып, соклануын яшермичә. Син зәңгәр күктәге йолдыз, күл өстендәге төнбыек шәшкәсе син. Мин зәңгәр күктәге йолдыз, мин күл өстендәге төнбыек, мин карлыгач, мин сандугач, диде хан кызы үҗәтләнеп. Кем шулай диде сиңа? Улмы? Ул мөгаллимем, ул. Менә күрерсең мөгаллимем, көннәрдән бер көнне ошбу карлыгач еракка очып китәр, сөябелне эзләп. Ул аны сайрый көтеп алыр, һәм карлыгачы килүенә шундайын шатланыр, күктәге йолдызны. Назлыгөл, тәүбә диген, я Алла. Итмим тәүбә, итмим мөгаллимем, мин аны яратам. Ишетәсеңме? Яратам. Хан кызы борылды да китеп барды. Ә Кәтип Хафиз бер ноктага текәлеп, бик узак уйланып утырды һәм каләмен алды да яшерен дәфтәренә яңа кала нигезенә хан оныгы урынына эт күмелүе хакында язып куйды. Аннары ул дәфтәрне япты, яшерен урынга урнаштырды. Ханга дигән кагаз битенә бер сүз дә төшмәде, кулы күтәрелмәде. Аның күз алдыннан бер мизгелгә дә хан кызының шынаяктай ак тәне китмәде. Бирсә бирер икән кешегә гүзәллекне бу Хода. Кәтип Хафизда ниндидер күшеш булды. Үзе белгән хатын кызларны күзеннән кичерде һәм тәне кайнарланып китүен тойды. Нигәдер аның нәкъ менә хәзер табиб Хәсән киткәннән соң сарайга табиб булып килгән Яван Антонины күрәсе килде. Ул аны бер тапкыр гына Румнар урамына чакырмый иде инде. Моңа кадәр гел сәбәп тапты, бармады. Шәйх Игәнәйнең Яван кызлары тәннәрен сата, гүзәл булсалар да яманнар, Алладан каһәр җыеп яталар дигән үгете белән кулак ышында тора. Кәтип Хафиз йомышчы малайны табиб Антони артыннан йөгертте. Теге озак көттермәде, килеп тә җитте. Хан кәтибенә ни кирәк булды? Авыртамы, бер нәрсә булдымы, әллә гашыйкмы дип шаярта көлә килеп керде Антони. Мин сагышланам, Антони дус. Нидер кыласым килә. Каядыр барып, гынах кыласым килә.
Тәҗрибәле Антони Кәтип Хафиздағы күчешне шундук сизеп алды. Елмайып бер тын аның борчулы йөзенә карап торды да: "Җыен, мин сине бүген җәннәткә алып барам. Беләсеңме?" дип иелә төште табиб. "Анда син генә түгел, Сәлим ханның да булганы бар. Я, кыюрак, дускай." Кәтип Хафиз тәвәккәлләде. Ул беренче тапкыр Яваннар урамына барырга булды. Табиб Антони аңа үзенең шикмәнен бирде, кулына таяк тоттырды. Хафизны берәү дә танырга тиеш түгел. Шәйх игәне күрсә, таш аттырып үтерттерер. Һич булмас диме? Хаганысы, Сәлим хан берәүгә дә Яваннар урамына йөрмә дип әйтми, тик ширкәүгә генә кермә. Ширкәүгә керүчеләрне шәйх мөритләре 4 күзләп күзәтәләр. Хан кәтибе Хафиз, изге җан мәллә син? Ир уртасы кеше, кызлар кочагында татыганың юктыр әле? Мин изгеләр өчен изге, яманнар өчен яман, Антони. Сине бүген аулак өйгә алып барам. Болгарларның аулак өе кебек түгел, безнеке Яваннарныкы. Акча алдыңмы? Бар булган байлыгым һәр чак үз янымда, Антони. Мин берәүдән дә ким түгел. Минем дә күз төшкән кешеләрем бар, мәгәр аларга белгертмим. Менә син хан бикә Зөбәрҗәткә күз атып йөрисең. Һәм моны бар кешегә дә сиздереп эшлисең. Ялгышасың, Кәтип. Хан бикә мине кызыксындырмый. Мин ханның кызына гашыйк, өметсез гашыйк, мәгәр гашыйк. Әнисен яратам, кызына гашыйк. Мин аны күрер өчен генә әллә ниләрем бирер идем. Әмма хан кызы миңа күтәрелеп тә карамый. Ул башканы ярата. Анасы сизенүен. Анасы барысын да белә, Антони. Хан кызы беләсең килсә, оста Дәүранны ярата. Фаҗигага дучар булуы бар баланың, тиңе булмаган фаҗигага. Әйе, кызганыч бетәр хан кызының ошбу мәхәббәте оста егет эшендә, аның эшендә. Күрәзәм әллә син, Антони? Шын мәхәббәтне яшереп булмый, Кәтип Хафиз. Ул гүя җәй башындагы сандугаш, сайрап яши. Сайраудан мәхрүм ителсә, саргайып үлә. Кояш байып эңгер ингәнгәме, кибетчеләр шалтыр-шылтыр ишекләрен яба, шелтәрле тәрәзәләренә бугау йозакларын эләләр. Урамнарда көндезге ыгы-зыгы кими, менә аш-су йортларында шау-шу арта бара. Көн узын кибет саклаган сатучылар аш-су йортларына юнәлә. Керә-керүгә таныш белешләрен очратып, кычкырып исәнләшә, бер-берсенә мактана яисә зарлана башлыйлар. Кич җиттеме, Рум, Әрмән урамнарында жанлылык, бай сәүдәгәрләр аулак өйләргә ашыга, алданрак барып, гүзәлрәк кызны алырга өметләнә. Хәмер каба-каба тымызык кына караңгылы яктылы бүлмәдә берәрсе янында утырулары үзе бер гомер дип уйлауларыдыр күрәсең. Андый аулак өйгә керү шактый бәһә торса да, сәүдәгәр кеше моңа бара. Чөнки ага базардагы табышны кая булса да илтергә тиештер. Янчыктагы алтыннар әтәч булып кышкыра. Аннары бераз кәнтәйләнебрәк, кылтайыбрак, назланыбрак, сылу гәүдәсен уйната сиңа ризык нигъмәт китергән кызга карап торулары сирәк тия. Өйдә гаиләсе, хәләл җефете, балалары көтә. Хатыны аны бер кайчанда елмаеп каршы алмый. Монда исә ярым ашык күкрәкләрен күрсәтеп, алсу кызыл күлмәк, хитуннарын бер иңеннән төшереп үк җибәргән, күзне кытыртып, җанны аздырып тора. Җитмәсә, йырык итәк шабуын гелән юри ашып җибәрә. Анда күренгән хикмәтләрдән тәмам җаны актарыла сәүдәгәрнең. Андый чакны күбесе аулак өйдә көнлек табышын калдырып китә. Чөнки каршысында авызы белән кош тотарга әзер торган кыз сиңа кулыннан килгәннең барысын да эшли. Һәр бер кылган эшенә кулын суза, алтын белән түләнергә тиеш. Аулак өйдә генә түгел, Яваннар урамында да Кәтип Хафизның тәүге тапкыры булуы.
Аулак өйгә ул курка гына килеп керде. Аның ишеткәне бар иде, монда булып кайткан иратлар, хан азатлары авыз суларын корытырдай итеп, хикмәтле хәлләргә тап булуларын сөйлиләр. Теләсә теләмәсә дә Кәтип Хафиз аларны тыңлый һәм үз алдына азгыннар дип кенә куя торган иде. Мәгәр үзе бер кайшанда яваннар урамына аулак өйгә килермен дип уйламаган иде. Бүген исә килде, кирде һәм ишек төбендә тукталып калды. Өйдә исле май тәмнәре таралган. Ишек катында авызында бер теше калмаган карчык утыра. Ул Антонига күз төшереп кенә алды да түрдә утыручы бер кызга бармагы белән генә ишарә ясады. Янәсе, кил, сиңа бу әдәмдер. Ярым караңгы пышмакта утырган кыз иренеп кенә күтәрелде, бераз гәүдәсен уйнатыбрак Хафизга таба килә башлады. Я Хода, ни тамаша килә. Су өстендә йөзгән ак кыш диярсең. Шу, кисәк Хафиз күз алдында хикмәтле бер хәл булып алды. Аңа таба яван кызы түгел, гүяки хан кызы Назлы гөл килә иде. Бу ни хәл инде? Хафиз күзләрен йомды, яңадан ачты. Хан кызы түгел, яван кызы. Иллә гүзәл, сылу, бераз һавалырак кылануын. Иллә гүзәл. Кыз килде дә Хафизны култыклап алды һәм шул мәлдә үк иясенә әверелгән Кәтипнең биленә таккан янчыкка суккалап. Бер алтының карчыкка ташла диде. Ташла, диде кызны куәтләп табиб Антони. Хафиз бер урынына 2 алтын ташлады. Моны сукыр булса да карчыкта күрде, елмайды, кызга ым какты. Кыз Кәтипне култыклап алды да түр якка узды. Кызның ефәк күлмәге су кыйлгандай шаулый, үзеннән татлы исләр килә. Әллә соң шул буламы җәннәт дигәннәре? Нигә ул моңа кадәр биргә бер тапкыр да килмәде? Әйе, мөселманнарга монда килергә ярамый, шәригать кушмый. Нигә соң бай мөселман сәүдәгәрләре бер дә куркып тормый, сакта торучы шымчы егетләргә 1-2 алтын ташлыйлар да рәхәт шигәләр. Кыз аны түрдәге өстәл янына утыртты. Аннары Антонины дәште һәм эчке бүлмәдән хәмер, табакка җиләк җимеш, алма салып китерде. Антони чыкырларга хәмер кыйды. Күтәрде һәм Хафизны кыстый башлады. Тот әйдә, хан Кәтибе, тот, тартынма. Кәтип Хафиз бер чыкыр хәмерне эчеп куйды. Хәмер аңа бераз әшкелтем, усал кебек тоелды. Иллә бераздан бу хәл үтте. Аның янына кыз килеп утырды. Хафиз аңа да хәмер салып бирде. Эш, диде Антони. Мин сиңа мөселман дөньясындагы иң изге кешене алып килдем. Ярат, гомер буена оныта алмый интексен. Интекмәсәм, диде бераз кызмашаланган Хафиз. Интегерсең, хатын кыз хәмердән дә яманрак ул. Хайриң, диде кыз елмайып. Ул миңа ошый, Антони, ошый. Мин аны яратырмын. Димәк, син кызыкай төркишә дә сукалыйсың. Яхшы, мин сине яраттым ди. Шуннан ни? Өйләнергәме? Муйныма бау салыргамы? Шу инде кызыкай, Кәтип Хафиз диләр аны. Юк бар кармакка эләкми ул. Менә кармагың алтын булса икән ул. Әйтик, хан кызы Наз. Син исермә, диде Антони. Исермә. Мин киттем. Хуш. Кәтип Хафиз табиб Антони артыннан кузгалмакчы итте. Әмма аны кыз култыклап алды, кире утыртты. Мин сине ярата, син мине ярата. Кәтип Хафиз кызга карусыз буйсынды. Кисәк аның елыйсы килә башлады. Кыз нидер сизенепме аны түр якка алып кирде. Киң сәкегә утыртты. Сәкедә булан тиресе, тар гына 2 мендәр, өй эче караңгы. Пышмактагы шәм яктысы монда килеп җитмичә бүленеп кала кебек. Кай ягы белән ошады икән хан Кәтибе бу сылуга? Кылыч борынлы, тирән утырган күк күзләр, дулкынланып торган кара чәч, сыек, шандыр гәүдә. Бер дә кызыгасы түгел иде кебек хан Кәтибе Хафизга. Юк, Шибәркәй аңа сөлек кебек ябышты.
Кыз исә мөлдерәп торган тулы гәүдәле, калку ян башлы, елышканда иңелек күкрәге килеп төртелер, кара күзләрендә әллә сагыш, әллә назга сусау, һич аңламалы түгел. Кыскасы, тора-бара кыз Хафиз өчен күктән төшкән алиһәгә әверелде. Кызның өстендә күкрәге ерык изүле күлмәк, аякларында шелтәрле чүәк, бауларын балтырларына җиткереп урап бәйләгән. Кара чәченә алсу гөлҗимеш чәчкәсе кадаган. Нәкъ менә хан катибы Хафизны көткән идем ул. Юк, әлбәттә. Күр инде бу язмыш дигәнне. Ни әйтергә тиеш Хафиз аңа? Шәмне сүндер дисенме? Ничек алай әйтмәк кирәк? Бер азат әйткән иде аңа. Ханбикә Зөбәрҗәткә өйләнгәнче Сәлим хан да бирегә килгәләгән имеш. Кич, иңгер иңгәч, әрмәннәрнең кара шикмәнен кияр дә яваннар урамына юнәлер икән. Табиб Антони, нинди максат белән китердең син хан катибен ошбу Алладан каргалган өйгә? Нинди максат белән китерсәң дә, табиб, сиңа рәнҗемәм. Син күзләрем ачтың. Сылу кыз кочагына китереп ташладың. Рәхмәт сиңа. Тик белмим, тансыкмы мин аңа? Тансык булсам да, булмасам да, минем дә сөясем, сөйләсем килә. Ханга ул яңа сарай салынасы төбәктә булган хәлләрне язып бирә алмады. Язмаста. Язса да, язмаса да, аны кара пулатка алып барырлар. Хөкем итәрләр. Кем белә? Бәлкем аңа җәллат балтасы астына ятырга туры килер. Бу булыр иртәгә. Бүген исә аның кочагында алиһә. Кыз аңа сыйынганда нидер көтә. Хафиз хәтта кызның исемен дә сорамады. Нигә аңа бу җариянең исеме? Белде ни дә, белмәде ни, аннан ни үзгәрер? Шулай да нигә икән бу кыз биредә? Ни китерде икән бу сылуны әлеге аулак өйгә? Хафизның күңеленнән бер җылы калыкты. Асыл ташлар җирдә ятамы, киткән кызлар кире кайтамы? Әйе, кире кайтмый кызлар. Акча китергәндер сине бирегә, кызыкай. Хафиз кисәк күтәрелде дә ян яктагы ачык ишектән бакчага чыкты. Кыз аны тотмады, туктатмады, ымсынмады, тын гына ятып калды. Төнге күк йөзен йолдызлар чуарлаган. Һәр йолдызда кеше язмышы диләр. Тәрәзәдән төшкән шәм яктысына кирпе килеп туктады, һәм тавыш тынсыз гына куаклар арасына кирип сызды. Якында гына бойгыш кычкыра башлады. Тынып-тынып, үз тавышының кайта авазын тыңлый-тыңлый кычкыра бойгыш. Ниһаять, бойгыш та тынып калды. Кулак янына җитеп, йөрәк тибә. Ай яктысында бакча гүя көмешкә төренгән. Аяк астындагы чәчәкләр хуш ис бирки. Чәчкә үстерергә ярата яваннар. Шуның өчен яван базарга чәчкә тотып чыгар. Болгар итек тотып, урыс кылыч тотып дигәннәр. Барысына да чәчкәсе дә, итеге дә, кылычы да кирәк. Бәхәссез. Аңа кемдер килеп сарылды. Инде җанга таныш булып өлгергән ис тойды Хафиз. Кыз килеп сарылды. Ул йомшак куллары белән аның муеныннан кочаклады. Кайнар иреннәрен битенә терәде. Хафиз бер мәлгә шым булды. Бу ни бу? Кызның кайнар сулышы аның янында гына лабаса. Хафиз ничек кызны кулларына алганын сизми дә калды. Өйгә алып кирде. Сәке янында аягына бастырды. Кызның өстеннән ефәк күлмәк шаулап идәнгә кыйылды. Кабалана төшеп, Хафиз җиләнен күлмәген салып атты, кызны күкрәгенә кысты, һәм кисәк аркасы ишеп киткәндәй булды. Ике арага кызның тәресе кысылды. Салкын иде тәре, сулышны кыса кебек иде. Кыз җиз тәрене иң аша артка ташлады. Кызның шашынып назлавы, сөюе Катиб Хафизны әсир итте. Кинәт ул гүя күккә ашты, гүя гомере буена эзләгән йолдызын тапты. Ә бит күпме эзләде ул йолдызны, күпме килер ул, килер дип көтте. Ә ул менә икән, яван кызы. Хафиз тиз генә аңына килә алмый ятты. Төшендәме, өнендәме бу хәл? Их, Антони, Антони, изге кешедер син. Изге булмасаң, Хафизга шундый яхшылык кылыр идеңме? Алдыңа тезләнәсем килә, Антони.
Рәхмәт сиңа. Кеше үз бәхетен үзе табарга тиеш диләр. Мин аны таба алмадым. Ә менә бүген таптым. Син кайнар ир, диде кыз. Мин сине яраттым. Алып кит син мине моннан. Мин сиңа күп-күп балалар табармын. Берсеннән берсе матурларны, батырларны. Хафиз тагын кызны кочагына алды. Тәүге хис ташкыны аны яна үнсез итте. Яна ул күккә ашты. Күз алдына хан кызы Назлы гөл килеп басты. Гүя ул ялганламый, мөгаллимем, ялганламый, ул сезне чынлап та ярата дисеман иде. Хафиз күз алдына килгән сүрәткә гаҗәпләнә калып, кызның тез башына кулын куйды. Йомры, түгәрәк иде кызның тез башы. Бик тиз таң атты. Төн озын, жүнле рәтле кирфек күзен йоммаган Хафиз таң алдыннан гына йокыга талды. Төшендә ул яна хан кызы Назлы гөлне күрде. Назлы гөл мөгаллименең муйнына сап-сары гәрәбә төймә такты. Хафиз карышмады. Таң атып яктыра башлаганда, Хафиз сискәнеп уянып китте һәм сикереп торды да, аннан-моннан киемнәрен табып киенде. Аңа бирдән тизрәк китәргә кирәк иде. Сәлим ханның азатлары яисә Шәйх Игәнәйнең мөритләре күрүләре бар иде. Катиб Хафиз тын гына йоклап яткан кызның төшендә кем беләндер сөйләшә-сөйләшә елмаюын карап торды. Ул сак кына чыгу ягына таба кузгалды. Алгы өйдә тешсез карчык йоклап утыра. Тез өстендә алтын тәңкәләр салган табагы. Тышкы ишек ярым ачык, йорт яклап пышан гына сөйләшкән тавышлар ишетелә. Нидер исенә төшеп, Катиб Хафиз кире борылды. Юмарланып яткан кыз янына килде, билендәге янчыгын ышкындырды да кызның мендәр астына тыкты. Янчыкта кимендә 100 алтын. Теләсә, бу бәһәгә кыз үзенә мөстәкыйль тормыш кыра ала иде. Хафизга алтынның кирәге калмады. Бүген иртәгә аның язмышы хәл ителер. Хафиз ашыга кабалана йорттан урамга чыкты, тиз-тиз сарайга таба юл алды. Яктырып килә, Идел яклап томан күтәрелә. Булын яклап ат көтүчеләрнең һай-һаулап ат куганнары ишетелә. Ишек алдындагы җимеш агачларында сандугачлар сайрый. Җәй башы үтеп бара. Тиздән сандугачлар да сайраудан туктар. Бүген иртәгә Хафиз да. Әйе, хан аны кичермәс. Катибе күпне белә. Менә Хафиз сарай куштаннары яшәгән урамны үтте. Кала диварына җитте. Каравылбаш аны теләр-теләмәс кенә уздырып җибәрде. Кайдан булай бик иртә, хан Катибе? Син сорама, мин әйтмим, Каравылбаш. Мине бүген Кара Пулатта җәллат балтасы көтә. Яваннар урамында булган өченме, Катиб? Беләсең килсә, Зөбәрҗәт хан бикә килгәнче, хан үзе дә ул тарафка баргалый торган иде. Курыкма, Катиб. Ә мин курыкмыйм, Каравылбаш. Гомере кыл өстендә торган ханнан курка буламы? Сөйләмә тузга язмаганны, Катиб. Сиңа балта күтәргән җәллатның кулы кырыр. Язмыштан узмыш юктыр, Каравылбаш. Сер булмаса әйт әле. Яваннар урамына Шәйх Игәнәй дә баргалыймы? Гынахка батасым килми, Катиб. Күргәнем булмады. Ә менә мөритләре баргалаштыргалый. Тик мин әйтмәдем, син тыңламадың, Катиб. Кеше сүзе кеше үлтерер. Тукта әле, тукта дим. Бер хикмәтле хәлне әйтми булдыра алмамдыр. Хикмәтле хәл шул, Катиб. Менә ай була инде, сарай диварында шайтан күренә башлады. Ханга әйткән идем, шаркылдап көлде генә. Ышанмый. Ә бер дә көлке түгел. Мин аны үз күзләрем белән күрдем. Әле әдәм сүрәтендә пәйда була, әле бүтәнни шунда, 4 аяклы хайванда кебек, әдәми затка да охшап куя. Азатларның кытлары алына, каравылга чыгарып булмый башлады үзләрен. Әллә мәйтәм, ахыр заман киләме? Якынайса, ул шайтан дигәннәре күзгә күренә башлар ди бит. Тагын бер хикмәтле ягы бар шайтанның, нәкъ менә хан кызы бакчага йөрергә чыккач, диварда күренеп ала. Тик шундук юкка чыга. Хан кызы Назлы гөл оста Дәүранга гашык икән диләр. Әллә мәйтәм, шул кызны сагалыймы бу шайтан дигәне? Ул оста Дәүранны пәйгамбәрләр нәселеннән икән диләр. Әйтми генә йөри икән. Теге вакытта 1000 ташчы арасыннан бер үзе исән калган. Димәк, шын пәйгамбәрләр нәселеннән.
Bir тиле Азат моңа ташлана, кылыч белән шапмакчы була шайтанны. Шайтан моңа кулын гына күтәрә. Азатның кылычы кулыннан төшә дә китә. Аннары өстенә ут каба. Дөрләп яна башлагач кына шайтан юкка чыга. Шуннан соң ник бер Азат аның ягына карасын. Йөри икән диварда йөрсен, күзәтә икән хан кызын күзәтсен. Алла сакланганны саклармын дигән. Менә нәрсә каравыл баш. Оста Дәүранга хан кызы гашык дигән сүзгә ышансам да, хикаятның икенче яртысы шыр ялгандыр. Сарай диварына менүләре ансат дисеңме? Узын-узын таягы бар икән, шул таякны диварга тери дә йөгерә-йөгерә менеп китә икән. Шайтан инде, шайтан. Белеп торсаң иде, каравыл баш. Оста Дәүранны Сәлим хан зинданда яткыра. Кол ул, хан кылы. Кол кешегә кияүгә бирә буламы хан кадәр хан шул чаклы да гүзәл кызын? Аннары без барыбыз да хан кылыдыр, каравыл баш. Син дә, мин дә. Кәтип хан кылы буламы? Сөйләмә тузга язмаганны, Хафизҗан. Кем соң ул кыл, каравыл баш? Ике аяклы хайван дигән борынгылар. Ярый, каравыл баш, төшер асма көпреңне. Аннары яна белеп торсаң иде, Сәлим хан Оста Дәүранны угланы Әмир Хаҗига биреп җибәрде. Әмир аңа тегендә ирек биргән диләр. Беләм ансын, беләм Кәтип. Hey, кем бар анда манарада, кем? Көперне төшер, дип кычкырды каравыл баш. Кара әле, Хафизҗан, мин ул шайтанны тотсам, хан миңа ни бирер икән? Кызын, каравыл баш, назлы гөл атлы кызын, гүзәлләрнең гүзәлен бирер. Мин аны чынлап та тотсам, Кәтип? Дан сиңа моның өчен, каравыл баш. Каравыл баш ни әйтергә белми аптырады да калды. Ул арада асма күпер төште. Хафиз өенә ашыкты. Бүлмәсенә кайтып керүгә, тән җанында гаять дәрәҗәдә йончу тыеп, шишен минитми ятагына ауды. Һәм шундук йокыга да китте. Мусагабаш камай аның бүлмәсенә песи кебек аяк очларына баса-баса гына керде. Хафизның кытын алырга иде исәбе. Иллә якынрак килүгә күрде, Кәтип муенында шылбырга таккан яван тәресе. Мусагабаш камай шак катты. Бер тын ачкан авызын яба алмый торды. Я Хода, ни бу? Кәтип Сәлим ханның инсафлы кәтибе шайтан күтәреп алып китсә дә, уянмас шиккә җитеп йоклый. Нечкә шылбырга таккан тәре бер якка шуып төшкән. Мәгәр тәре күзләре хак күрә. Камай тамак кырды, төшендә түгелме дип, үз-үзен шиметеп карады. Юк, төшендә түгел иде. Хан кәтибе Хафиз муенында яваннар тәресе. Хан кәтибе ширкәүгә йөри башлаган. Хан кәтибе шуқынган. Бусагабаш камай әпен-төпен артка чикте. Сак кына чыгып шылды. Ул чыгып китүгә Кәтип Хафиз бүлмәсенә табиб Антони килеп керде һәм керүгә изрәп йоклап яткан Кәтип муенындагы тәрене сак кына ышкындырып алды. Кесәсенә шуытты. Аннары бер тын Кәтип йөзенә карап торды. Уятмакчы итте, әмма ул бөтенләй башка эш белән килгән иде ахыры. Ничек кергән булса, шулай ук тиз генә чыгып та китте. Ул арада сулышына кабып, Сәлим хан каршына Мусагабаш камай килеп капланды. Шөһрәтлем ханием, ни булды? Иделгә ут каптым әллә? Кайда Кәтип? Нигә алып килмәдең? Шөһрәтлем ханием, аның муенында. Мусагабаш камай пышылдауга күчте, ханга якынрак килде, аяк очларына гына басып, колагына үрелде. Аның муенында тәре, яваннар тәресе. Яваннар тәресе? Дип кайтарып сорады хан. Нинди тәре? Кем муенында? Кәтип Хафиз муенында, шөһрәтлем. Кайда ул? Бүлмәсендә җәйрәп йоклап ята, муенында. Җитәр, ишеттем. Тукыран түгелдерсең бит. Сәлим хан тәхетеннән күтәрелде, титаклый Бусагабаш камайга иярде. Әйе, Сәлим хан да кеше иде. Әдәм баласына хас кызыксыну шире аңарда да бар иде. Килеп керделәр, Кәтип Хафиз баягыдай җәйрәп ята, изрәп йоклый. Мәгәр муенында бер нинди дә тәре юктыр. Бусагабаш камайның үте сытылгандай йөзе чытылды. Сәлим хан бер сүз дә әйтмәде. Ишеккә таба борылды.
Камай аны узып, ишекне ачмакчы итте, Илләхан аның артына шундайын итеп типте ки, теге мескен лып итеп артына утырды һәм үкереп җибәрде. Аяклы каза, күзең тынмагандыр бит, нинди тәре. Мусага баш Камай теләсә нинди мыскылга да түзәргә әзер иде. Гадәттәгечә дәшмәде. Ханның итек өчен үбәргә үрелде. Кит җан киеге, күземә күренмә. Ханиям, кичер тилеңне, күземә күренде микәнни? Югал күз алдымнан. Эй, тукта. Бар, кәтипне уят. Кара Пулатка барсын. Сәлим хан ни көләргә, ни еларга белми, тәхетенә менеп утырды. Менә ахмак димәсәң дә ахмак инде. Кәтип муенында тәре күргән имеш. Шунда Сәлим ханның килт итеп исенә төште. Тукта, ул үзе дә бер тапкыр шул көнгә калган иде түгелме соң? Әйе, булды андый хәл. Тик Кәтип Хафизда бу хәлгә дучар булса, тәресен кем алган? Ә бит Камай күргән. Күргәндер. Куйсана, үткән эшкә салават. Бүген ул вәзир Исхакны хөкем итәчәк. Кәтип Хафиздан да сорау алырлар. Астыртын Әл-Казый Ишкул төбенә тоз кыяр, иллә хакыйкатьне ачтырып салдырыр. Ишкул самими кеше, нәк бала инде. Иллә куркыныч бала, рәхимсез, шәфкатьсез. Аны теләсә кем кытырта ала, теләсә кем өстерә ала, хан турында әйтеп торасы да юк. Әл-Казый Ишкул җидегә ярылып, җидегә ялганса да, хан теләген җиренә җиткереп башкарыр. Ә шулай да вәзир Исхак кызганыч, акыллы вәзир иде. Иде дип тә уйлый башладым вәзирем хакында. Минем аны җаллат кулына бирәсем килми. Ә бит бирмичә дә булмастыр. Вәзир Исхак Болгар өчен кирәк кеше иде. Иллә нәкъ менә аның аша түгел, иллә нәкъ менә аның аша Сәлим ханга күләгә төшкәләде. Ил иминлеккә тиенсә, ханны түгел, вәзирне мактадылар. Милади белән 1164 елда, Һиҗри белән 559 елда Болгарга яу килеп, Ибраһим каласын ала язган князь Андрей Боголюб белән уртак тел таба алды. Вәзир Исхакның бу сыйфатларын ханбикә Зөбәрҗәт тә, шәйх Игәнәйдә инкар итә алмыйлар. Мин дә инкар итә алмыйм. Иллә ни кылмак кирәк? Вәзир Исхак исән калганда минем атыма күләгә төшәчәк. Бер оныгыма мин тәхет вәгъдә иттем, һәм ул олан кала нигезенә корбан ителергә тиеш иде. Бу шараны кылырга Вәзир Исхак үзе мәҗбүр итте, үзенә үпкәләсен. Юкса Болгарда ата улны, ана кызны, туганны белми башлар иде. Әбу Талиб углы Галинең кыюсызлыгы аркасында Өмәвиләр Галигә каршы сугыш башлый. Галидән өмет җуйган 12 мең сугышчы Өмәвиләр ягына күчә. Тарафдарлары исә Мөхәммәд пәйгамбәрнең кияве Галине үтерергә мәҗбүр булалар. Әнә шул хәл ислам дөньясын икегә аера. Бу хәл Һиҗри белән 33 елда, милади белән 661 елларда була. Бүген Һиҗри белән 562 ел, милади белән 1167 елдыр. Мәгәр Мисырдагы хәлләр ислам дөньясының һәр җирендә 500дән артык еллар элек булган фаҗига кайтавазы кабатлана торадыр. Тәхеткә бер олан гына утырырга тиеш. Димәк, хан буларак мин хаклы булып каламдыр. Тәхет хакында сүз барганда вәзир башы белән исәпләшмиләр. Ислам дине ике нәрсәгә, дөресрәге ике шарага таянып эш итә. Муса һәм Гайса пәйгамбәр кануннарына. Адәм баласы Муса пәйгамбәрдән дөньяда яшәргә өйрәнсә, Гайса пәйгамбәр кануннары буенча рухи яктан күңелен йомшарта. Дөньяга ул кунакка гына килгән, нәфесен тыярга, күбрәк ахирәт хакында уйларга тиеш дип өйрәтә. Мөхәммәд пәйгамбәр исә бу ике пәйгамбәрнең тәгълиматын бергә кушарга омтылган. Нәкъ менә шуның белән бик күпләрне үз канаты астына җыйган. Ислам диненә ышанырга мәҗбүр иткән. Мөхәммәд безнең иң улуг пәйгамбәребездер. Я Алла, Мөхәммәд Расулулла. Астагфирулла, ни сөйлим. Ярый әле Аллаһы Тәгалә салынган өй җимерелсен, туган кеше үлсен дип әйткән. Юкса ни кылыр иде бүген Сәлим хан? Хәтта вәзир Исхакны да хөкем итә алмас иде.
20-нче бүлек. Кояш чыкты. Вәзир Исхакны эзләп бер дистә азат килде. Алар аны ашыктырмады. Сәлим хан качып китмәгәй дип курыккан имеш. Тик кая? Вәзир Исхак бер каяда качып китәргә җыенмый. Сәлим хан язган хат Катиб Хафиз кулында. Хатта акка кара белән оныкларның берсен яңа кала нигезенә курбан итәргә дигән фәрман бар. Фәрманны хан үзе язган. Хәтта мөһерен дә суккан. Вәзир Исхак үзен үлемгә әзерләде. Шул ук вакытта исән калудан да өметен өзмәде. Аны бары тик бер сорау изалады. Ни өчен Сәлим хан аннан котылырга тели? Нинди хилафлык кылды ул аңа? Баян Баһадир аңа хан фәрманын тапшырды. Катиб Хафиз аны укып чыкты. Барысы да ишеттеләр. Барысы да эшнең асылын аңладылар. Тик хан оныклары гына бу хәлне уен итеп кабул итте. Ә ул уен түгел, авыр фаҗига иде. Аның тарафыннан уйланып табылган, хан тарафыннан хупланган фаҗига иде. Азатлар унбашы Вәзир Исхакка хан фәрманын җиткерде. Вәзир сарайга чакырылган иде. Азатлар килү табигый хәл. Аларны Сәлим хан элек тә җибәрә иде. Янәсе вәзирнең иминлеген саклый. Сарайга мин үзем барырмын, унбаш, диде Вәзир Исхак. Баш өсте вәзир, килә күрегез дип азатларын иярткән унбаш китеп барды. Вәзир 11 яшьлек углын дәштерде. Тыштан чабып кергән баланың билендә кылыч, кулында ук җая күреп, Исхак йөзен чытты. Яратмый иде хәрбиләрне Исхак, хәтта хәрби уен уйнаган балаларны да, ләкин бу үз углы иде. Углы каршына килеп баскач, Исхак ата аның кылычын, ук җәясен бер читкә алып куйды. Иң башына кулын салып, күзләренә карады. Углым, син сарай мәдрәсәсендә укыйсың. Арагызда иң оста мәргән кем? Сәлим хан оныгы Булаттыр, атам. Хан оныгы Булат, дип кабатлады Вәзир Исхак. Хан оныгы Булат. Ә син, углым, син аңардан курыкмыйсыңмы? Юк, кичер. Калышасыңмы ни? Хан оныгы остарак ата, очкан кошларны укка ала. Аны җикмәргән белән чагыштыралар. Мәдрәсәне тамамлаганда мин дә хан оныгы кебек мәргән булырмын, атам. Булгарда бер мәргән. Булгарда бер мәргән, диде Вәзир Исхак яна нидер әйтергә җыенып, уйланып торды. Син мәргән түгел, углым. Син илче буласы кеше. Син иң оста илче булырсың. Мин сиңа бик күп китаплар калдырам, углым. Укы, акыл җый, ага базарга ешрак чык, чит ил сәүдәгәрләре арасында йөр. Тыңла, ни сөйлиләр, телләрен өйрән, шулар аша дөнья хәлләре белән таныш. Ишеткәнең мыегыңа ура. Минем мыегым юк, атам. Мыек булыр, бик тиз булыр ул. Акылыңны югалтма. Мыек үсәр, акылың җуйма. Анаңа әйт, әтием сарайга китте диген. Вәзир Исхак углын күкрәгенә кысты, чәчләреннән сыйпады. Мөгаллимем миннән китапларны кышкырып укыта. Яле кышкырып укәле гаттар ушбу сүрәне ди. Игелекле бул, диде Вәзир Исхак. Углын күкрәгенә кысты. Укы, тырыш. Урыс, фарсы, гарәп, чин телләрен өйрән. Яваннар арасында ешрак бул. Шул булыр сиңа атаң васияте, гаттар углым. Инде бар, уйна. Гаттарның йөгереп чыгып киткәнен карап торды да Вәзир Исхак сарайга юнәлде. Иллә килеп җитәрәк борылды да Кара Пулатка таба юл алды. Соңгы мәлдә генә хан алдына баш иеп барасы килмәде аның. Кылынасы кылынды, үкенәсе юктыр. Бүген аны хөкем итәрләр. Иң уртада Сәлим хан утырыр. Уң кулында Әл-Казый Ишкул, сул кулында Саксин казый. Аз гына читтәрәк баштак казый булыр. Шәйх игәнәй килеп кергән хәлдә Саксин казый баштак казый янына күчеп утырыр. Шәйх игәнәй Вәзир Исхакны бер кайчанда яратмады. Нишләп яратсын ди? Вәзир Исхак Андрей Боголюб кенәз белән Сәлим хан арасында тынычлык урнаштырды. Ул гынамы хан угланы Илһамга кенәз нәселеннән Мәрьям атлы кәләш алып кайтты. Хан кушудан углан бала туды. Аңа Булат аты куштылар.
Әнә шул угланның Болгар тәхетенә утыру куркынышы бар иде. Әлегә ни мөселман, ни христиан булу-булмау мәсьәләсен ачыклап җиткермәгән Сәлим хан оныгы Булатны Баян Баһадир тәрбияли. Баян Баһадир ширкәүгә илаһи дәрәҗәгә җитеп йөрмәсә дә, баргалый, еш кына епископ Габбас белән бер табында утыра. Әнә шулай Болгарда ике якка аерылып барган сарай куштаннары туып килә. Сәлим хан моны күрми, күрепме күрмәмешкә салыша, ә бит моның Болгар өчен бик тә хәтәр бетүе бар. Әйе, вәзир Исхак хан оныгын яңа кала нигезенә корбан итеп кайтты. Шәйх Игәнәй моның өчен аны кичермәс. Ул мөгаен Гали угланга өметләр баглагандыр. 10 яшеннән яттан Коръән сүрәләрен укыган Гали улан Шәйх Игәнәйгә кадерлерәк булгандыр. Шулай икән, Шәйх Игәнәй аны ничек тә батырырга тырышыр. Ә вәзир Исхак батмаска маташыр. Мәгәр моннан берни дә үзгәрмәс. Вәзир тирә-ягына күз ташлады. Аның кай тарафка һәм ни өчен барганын белгән кебек, очраган бер кеше вәзиргә ихтирам белән баш ияләр. Шул ук вакытта Исхак шамалады. Күпләре аны гүя күрмиләр дә, үтәләр дә, китәләр. Ханның ат караучысын гына күрсин. Әйтерсең яныннан вәзир дә үтеп бармый. Һаман ат тарау белән мәшгуль. Ат та иясенең изгелек эшләвен белгән кебек тик тора. Шул ук вакытта ул бераз абайлый булса кирәк. Шын иясе бу кеше түгел, бөтенләй башка. Ул бик сирәк атлана аңа. Әмма атланган чакта җилле йөри, кирмәннән чыгып, җан фәрман шаба-шаба болыннарны әйләнеп кайткалаганы бар. Иясе аның бер кайшанда бер үзе генә йөрми, аны һәр чак 2-3 дистә азат узатыр. Алар аннан һәр чак кала төшеп йөрерләр. Бер кайшанда иясен узмаслар. Хан әмере белән вәзир Исхак туры сарайга барырга тиеш иде. Ә ул аны узып Кара Пулатка юнәлде. Чөнки Сәлим хан аны барыбер Кара Пулатка озаттырган булыр иде. Иң яхшысы үзең барып керү. Дошманнар шатлансын, дуслар коралларын барласын. Чөнки бүген минем башым киссәләр, иртәгә аларныкын кисүләре бар. Алла сакланганны гына саклармын дигән. Яңа калага нигез карарга барганда Сәлим хан ил бакчасы таймасының кешеләре дә бар иде. Вәзир Исхак сукыр түгел, барысын да күрде. Гәрчә ул көнне каравыш кызы янында аунап чыкканнан соң башы авыртып, күңеле булганы бирак турса да. Әйе, вәзир Исхак зур хата ясады. Бу хатасы хакында оныкларына язып калдырасы иде дә бит. Өлгермәде. Һич югы гыйбрәт алсыннар иде. Бәлкем әле Катиб Хафиз язар. Язарга тиеш. Аны да Кара Пулатка тотып китермәсәләр. Аны да китерсәләр, кем дияргә инде шуннан соң бу Сәлим ханны? Катиб Хафиз шикелле изге җанны Болгарда көндез шәм яндырып та таба алмыйсың. Хан фәрманы Хафиздамы, Саксин казый кулындамы? Ни генә булмасын, дөрләп янган учактан очып чыккан аждаханы барысы да күрде. Бу хәлне Саксин казый да инкар итә алмас. Шулай булгач, нигә куркырга тиеш ул? Шәйх Игәнәйнең мөритләре кадим заманыннан кергән йолаларны халык күңеленнән җуярга тели. Әмма халык үткәнне тиз генә оныта буламы? Тартыша, яшереп булса да үзенекен итә. Шуннан ислам дине әһелләре борынгы йолаларны ислам диненә җайлаштырырга кереште. Кайбер йола җиңел генә кирип китте, ә кайберләре ил тарихсыз булмый, су ярсыз. Әйе, хакыйкать үлемсездер. Ул гүя туфракка төшкән орлыктыр. Шартлар булганны көтеп кенә ята. Шартлар тууга шундук шытып чыга һәм чәчәк ата. Кояш бер дә яман кыздыра. Халмград якларында җәй буенча бер тамчыда яңгыр төшмәгән икән. Сәлим хан урыс сәүдәгәрләренә олау ашлык сата. Кенәзләргә бүләк итеп тә җибәрде. Изгелек кыла. Урыс Болгар элегелектән кәләшләр алышып, бер-берсенә ярдәм итешеп килгән. Хаганысы, бу ике халык арасында орышлар да булмаган түгел, булгалаган. Вәзир Исхак бу ике халыкны дуслаштыруда күп эш башкарды. Рәхмәт әйтергә иде. Ә юк, бүген аны Кара Пулатка дәштеләр. Кара Пулатка ни өчен дәшүләрен бик яхшы белә вәзир Исхак. Аннан бик азлар гына исән-имин чыгадыр.
Вәзир Исхак ашыкмады. Тирә-ягына карангалап барды. Көнчыгыш капкадан азатлар китеп бара, җаек буенадыр. Соңгы 2 елда князь Андрей Боголюб белән сулык төзелгәч, Сәлим хан ни сәбәпледер көнчыгыш шикләрен ныгыта башлады. Билгеле инде, Улуг Мөхәммәдтән куркуыдыр. Сәлим ханга шаһ белән бәхәскә керү кирәкмәс иде. Саксин каласында яшәүче Шәйх Саттар Әбу Талибның даны бөтен Туран дөньясына таралган. Улуг Мөхәммәдкә аны илче итеп җибәргән очракта Сәлим хан отаргына иде. Шәйх Саттар Әбу Талибны үргәнештә белмәгән кеше юктыр. Болгар кала кирмәнен ныгыту урынына каргалы кирмәнен салып ята. Барып килә алмады Вәзир Исхак шул якларга, анда ниндидер мәләкәс ырыуы авыл утырган икән. Күрәсе килгән иде шул халыкны. Хатын-кызлары ирләр белән атта бер тигез йөри, орыша икән дип сөйлиләр. Аннары юлга алган ризыкларын мактадылар. 7 ил, 7 юл узганда да бузылмый торган казылык ясыйлар икән. Кымызлары борын тишекләрен ярып чыгардай каты икән диделәр. Казылык, иремчек, әйрән, кымыз, бауырсак, шәкшәк бездә дә бар. Аллага шөкер. Ә менә саклау ягы кыенрак ул ризыкларны. Казылыкны саклап булса да, калганнары айлык юлда искерә башлый. Әйе, күрәсе килгән иде Вәзир Исхакның шул мәләкәслеләрне язмаган булып чыкты. Җаек ягына китеп барган азатларның һәрберсендә җайдак ат. Борын заманда Болгар алыбы 3 ат йөрткән диләр. Хәзер әнә иш атны да ерак юлга гына алалар. Ә мәләкәслеләр һаман 3 ат йөртәләр икән. Кара Пулат янында Казый Баштак килеп сара. Кемнедер көтә шикелле. Борчулы, бер урында тора алмый. Кемне көтә? Шулай ук Вәзир Исхакны микәнни? Шулайдыр. Күрде дә әнә аптырап катып калды. Әйе, Казый Баштак, мин киләм. Бер үзем киләм. Син мине хан азатлары китерерләр дип көтә идең. Алай булмагач, ни кылырга белми катып калдың. Борчылма, Казый. Барысы да әйбәт булыр. Сәлим хан моның өчен сине гаепләмәс. Беләм, син ничек инде бу кеше үзе теләп үлемгә килә дип уйлыйсың. Яшермә, нәкъ шулай уйлыйсың. Тик курыкма. Мин бу хәлдә берәүне дә гаепләмәм. Шу, син бит минем иректә булуымны күреп курка калдың. Күрче, шулай бит? Шулай. Ә сиңа Әл-Казый Ишкул ни дигән иде? Вәзир Исхакны хан азатлары Кара Пулатка китерерләр. Бар, кабул итеп ал. Яныңда 2-3 азатны калдыр дигән иде. Ә ул монда гелән үзе генә килә. Аптырамаслыкта түгел шул. Димәк син Казый Баштак хан вәзиргә тияргә кушмаган, бер нинди дә хөкем итү булмый дип уйлыйсың. Киресенчә, вәзир үзе кемнедер хөкем итәргә килә дип кытың алынды. Бәлкем, хан вәзире сине хөкем итәр, Казый Баштак. Ә нигә? Гаепсез кеше булмый. Шулай ди Шәйх Игәнәй. Димәк, синең дә гаебең бар, Казый Баштак. Языгың булса, Аллага хәер биреп кенә котыла алмассың. Ул сиңа гышыр садакасы биргән сайын гөнаһыңны җуярга өметләндермәс. Вәзир Исхак ни хан алдында, ни шәйх алдында мәһди була алмады. Аллаһы Тәгалә ярлыка кыла күрсен. Әссәламу галәйкем, Казый Баштак. Вә галәйкем әссәлам, Вәзир Исхак. Казый Баштак вәзиргә кулын йөрәк турына куеп, түбәнчелек белән баш иде. Хикмәт шунда иде ки, Казый Баштак Вәзир Исхакның Кара Пулатка бер ялгызы гына килүнең төп сәбәбен белми иде. Әнә шул белмәү аны үтә кыен хәлгә калдырды. Хан Вәзир Исхакны аның тугрылыгын сынарга дип җибәргән булса, туйдылармы Казый Баштактан? Кирәге калмадымы? Халык карга-карганың күзен шукымый дисә дә, әйтик, Әл-Казый Ишкул үз янында эшләгән шактый кешеләрнең башын җәллад балтасы астына салдырды. Шаһитлардан үз вакытында кутылып калу хәерлерәк булыр дип уйлавыдыр. Шул чакта Казый Баштакның башына бер уй килде. Вәзир Исхакны бер ни булмаган кебек чәйгә дәшергә. Рәхим итегез, улуг вәзир, узыгыз диде ул, һәм арттырыбрак җибәрүен сизеп, шәйләп алырбыз, хан кайчан килә әле дигән булды. Мин хан түгел, Казый Баштак. Билең авырттырырсың. Ул хәтле тырышып баш ырма. Хукук вә фәких кешесе буларак әйт әле. Әмир Хаҗи урманнарында кашкыннар күбәеп киткән икән. Атакайлары кем? Белмәдеңме?
Сәлим хан Болгарда кашкыннар юк дип мактанды. Булмаганны сөйләмәсәнә, улуг вәзир. Син ишетмәдеңме әле, казый? Кашкыннарның башы Тубыкбай Баһадирның туганы җикмәргән икәнне. Ул Сәлим хан аның ишләренә кагыла икән, мин аны тыныч яшәтмәм дип әйткән икән диләр. Җикмәргән атаман? Улуг вәзир, син миңа агасы белән бәгъскә кергән, җикмәргән турында сөйлисең икән, ишеткәнем бар, нигә булмасын ди. Җикмәргән Әмир Хаҗи урманнарында сукбайлык итә. Ишләре күп түгел. Казый баштак як-ягына каранып алды. Беләсегез килсә, улуг вәзир хан аңа үзе тимәскә кушты. Ике туган ызгышалар икән, ызгышсыннар. Безгә кысылырга ярамас диде. Җикмәргән Башман Баһадирның сеңлесе Зәйтүнәгә гашык икән. Тегесе көн аралаш урманга аның янына чаба диләр. Кыз үзе дә бик шая, үткен, кыю икән. Уктан да ала, кылыч белән дә орыша, ир-аттан бер дә калышмый икән. Ишне тапмый буламы? Табышканнар әнә. Түр урам сәүдәгәре угылы яучысын әйтсәң дә оят инде, йомшак җиренә тибеп чыгарып җибәргән диләр. Ә син уйлаганың юкмы, казый? Әйтик, кашкыннар нигә гелән Әмир Хаҗи урманнарына килеп сыена? Баллымы әллә ул урманнар? Димәк, анда аларга торыр шартлар бар. Димәк, аларны Әмир Хаҗимы башка берәүме ашата? Ә кирәк чакта, кыскасы, казый баштак Әмир Хаҗи тиздән атасыннан аерылып чыкмагае, мөстәкыйльлеккә омтыла ул. Сәлим хан вакытында шарасын күрмәсә, Әмир үзенә бер дәүләт тә төзетеп куяр. Ә хәзер яңа калга күтәреп ята. Шул булыр Әмир Хаҗиның мәркәзе. 7 су юлы чатында. Инде бераз шәйләдеңме кая таба бара эшләр Болгарда, казый баштак? Борчылма, улуг вәзир. Казый баштак ул хакта белә. Син дә, улуг вәзир, Сәлим ханнан бер дә ким түгел, миңа калса. Аннан күп тапкыр акыллыраксың да кебек. Нәкъ менә акыллырак булган өчен бүген ул сине хөкем итмәкче, улуг вәзир. Тәхет ул һәр шак орыш кыры булып торды. Бездән соң да шулай булыр. Әйтик, Әмир Хаҗи нигә атасы белән килешми? Тубыкбай Баһадир белән җикмәргән турында әйтеп тә торасым килми. Сәлим ханның энесе Мөхәммәд Галимбәк тә илгә кайтып тәхеткә утыру хакында хыялланып йөри ишәле. Дала тармаңа. Хан кызына өйләнде. Кул астында 1,5 алай диләр. Ә аның илгә кайтып тәхеткә утыруы бар. Бик бар. Телең ни сөйләгәнне колагың дөрес ишетәме, баштак казый? Ишетә, дөрес ишетә, улуг вәзир. Гаибем булса, кичерә күр. Җаллат балтасы астына муенын куярга торган кеше белән яман итеп сөйләшәсем килми. Хан сине нахакка рәнҗетте. Бу хакта үзең дә беләсең. Мәгәр алар барыбер сине тыңламас. Син нигә монда? Менә син нигә? Мин, улуг вәзир, кеше кулындагы кеше. Минем дә бер заман баш казый буласым килә. Максатсыз әдәм ышламаган каләм диянә хан катибе. Баш казый булып алсам, мин кешеләрне нахакка рәнҗетмәс идем. Сиңа хан вә аның куштаннары түгел, Аллаһы Тәгалә җиңеллек китерер. Казый баштак ишек ягына карап алды. Хак булса, улуг вәзир, хан оныгы Гали үргәнештә диләр. Имеш исән икән. Тиле дигән сайын тигәнәк буе сикермәсәнә, казый баштак. Хан оныгын мин үзем күмеп кайттым. Үз күзем белән карап тордым. Теге дөньядан әйләнеп кайткан кешене моңа кадәр күргәнем юк иде әле. Кам ни кылдысың аның белән? Алар күз буа белә. Күзеңне буганнардыр әле, улуг вәзир. Анда бер мин генә түгел, йөзләгән кеше иде, казый. Ишетәсеңме? Йөзләгән кеше. Мин бу хөкемне үзем теләп алдым, казый. Үзем. Сәлим хан үзенең куәтен расларга тели, һәм ул аңа ирешер кебек. Моңа ирешү өчен мин аңа үзем ярдәм иттем. Ашыккан атның башына сугалар. Мин ашыга төштем. Ханнардан күбрәк белә башладым. Ә алар үзләреннән акыллы кешене кичерә белмиләр. Бу хәл бик борынгыдан килә, казый баштак. Бик борынгыдан. Фиргавеннәр заманыннан ук. Тәхеткә утырган һәр фиргавен үзен Алла итеп күрсәтергә тели. Соңрак бу шир хитләргә, аннары бауилләргә, аннан фарсыларга, румнарга, каганнарга, ханнарга, кенәзләргә күчә. Әмма бүгенге халык 1000 еллар элек булган халык түгел инде. Ханның Алла да, пәйгамбәр дә түгел икәнлеген бик яхшы беләләр.
Ни өчен хан үзеннән акыллыларның башларын кистерә? Моны ул Аллаһы Тәгалә исеме белән эшли. Мәгәр җәмәгатьчелек инде аңлый башлады. Хан вә кенәзләр гап-гади кеше икән. Кылган явызлыклары өчен аларны үлтерә башладылар. Андрей Боголюб мәсәлән, халык үзенә тиң кешене, ягъни гади ханны күңеленә якын ил агасын тәхеткә утыртырга тели. Әмма моны эшләргә халыкка дин әһелләре ирек бирми. Дәүләт кенәзсез дә, хансыз да булмый. Әйе, алар хәзер Алла да, пәйгамбәр дә түгел. Аларның куллары, әмма гади халыкны кул итүче куллары сүзе бер нинди йөк йөртмәгән ил агасы. Без аңа буйсынырга тиеш, баш иеп, алар әмрен карусыз үтәргә. Әнә шундый йөкне үтәп кайтты күптән түгел вәзир, Казый Баштак. Тәхеткә утырган һәр фиргавен үзен Алла итеп күрсәтергә тели. Соңрак бу шир хитләргә, аннары бауилләргә, аннан фарсыларга, румнарга, каганнарга, ханнарга, кенәзләргә күчә. Әмма бүгенге халык 1000 еллар элек булган халык түгел инде. Ханның Алла да, пәйгамбәр дә түгел икәнлеген бик яхшы беләләр. Ни өчен хан үзеннән акыллыларның башларын кистерә? Моны ул Аллаһы Тәгалә исеме белән эшли. Мәгәр җәмәгатьчелек инде аңлый башлады. Хан вә кенәзләр гап-гади кеше икән. Кылган явызлыклары өчен аларны үлтерә башладылар. Андрей Боголюб мәсәлән, халык үзенә тиң кешене, ягъни гади ханны күңеленә якын ил агасын тәхеткә утыртырга тели. Әмма моны эшләргә халыкка дин әһелләре ирек бирми. Дәүләт кенәзсез дә, хансыз да булмый. Әйе, алар хәзер Алла да, пәйгамбәр дә түгел. Аларның куллары, әмма гади халыкны кул итүче куллары сүзе бер нинди йөк йөртмәгән ил агасы. Без аңа буйсынырга тиеш, баш иеп, алар әмрен карусыз үтәргә. Әнә шундый йөкне үтәп кайтты күптән түгел вәзир, Казый Баштак. 21-нче бүлек. Вәзир Исхакның үзе үк Кара Пулатка таба китүен ишеткәч, икеләнә калды Сәлим хан. Әллә соң бар языкны үзенә алып, вәзирен коткарсынмы? Моңа кадәр вәзир аңа тугрылыклы булды. Бер гөнаһсызга башын кистерергә. Бер гөнаһсызгамы? Вәзир Исхак аның оныгын яңа кала салынасы нигезгә корбан итеп кайтты. Хан алдында гөнаһсыз булса да, халык алдында, угланы Әмир Хаҗи алдында вәзир Исхак гөнаһсыз була алмый. Угланың Хаҗи мөстәкыйльлеккә омтылганда бөтен гаепне үзеңә алу ярармы? Шәйх бу хәлнең төп асылын белсә, үз азатларыңа хәтле котырта башлар. Хәерле булсын. Язмыштан узмыш юктыр күрәсең. Аллага тапшырыйк. Вәзир Исхак гаепле. Берәү дә аңа кала нигезен карарга барган уланнарның берсен корбан итәргә дип кушмаган. Ул аны үз билдеге белән эшләгән. Җәзасын да үзе генә алырга тиеш. Барысы да әйбәт бара кебек иде. Тик бүген иртәннән бирле күңелне бер нәрсә борчып тора. Кәтип Хафизның төнлә белән югалып торуы. Әгәр ул вәзир Исхакка барган булса, ул гынамы бергәләп сүз куешкан булсалар? Әйтик, хан биргән хат фәрманны укып чыксалар? Дөрес, дарулар ясаучы Яван хаттагы язуны 2 атнадан үзеннән үзе бетә дип ышандырды. 2 атна гына түгел, 3нче атна китте. Әгәр ул язу бетмәгән булса, Яван белән вәзир бер сүздә булсалар, хат фәрман Әл-Казый Ишкул шәйх Игәнәй кулына керсә, хатта хан мөһере, хан кулы. Шул вакыт хан каршына табиб Антоний килеп басты. Дәшми генә баш иде, сүз сорады. Я, ни әйтерсең, диде Сәлим хан. Хан, Кәтип Хафиз Яваннар урамында булды. Кичерегез аны, гаип миндә. Хәйриең, диде хан. Хәйриең, Антоний. Үзең әйтмешли, була күрсен. Табиб Антоний янә ханга баш иде һәм борылды да чыгып китте.
Димәк, бусага баш камай шынлап та Кәтип Хафиз муйнында тәре күргән. Тик кем салдырып алырга өлгергән? Хәер, бу хакта соңыннан. Анда ул үзе дә заманында баргалады. Булды андый гөнаһлары, булмады түгел. Әле булса да исендә, яваннар урамына ул кояш байыга чыгып китте. Өстендә әрмәннәр шикмәне, билендә бау. Бау ярлылык билгесе түгел, бау яһүдләр белән аралашу билгесе дә иде. Аны аулак өйдә таныш яван каршы алды. Яван кызлар белән сәүдә итә иде. Шушы яван Сәлим ханны җитәкләп диярлек караңгы өйгә алып керде. Ишек төбендә табак тотып торучы карчыкка бер янчык алтын ташлагач, кунакның кем икәнен янчык шамасыннан ук белеп алган карчык көмеш кыңгыравын зиңләтте. Шундук түр яктан уяла тартына гына бер зат килеп чыкты. Шәм кабыздылар һәм Сәлим хан япь-яшь кызны күрде. Кишеләр дә чакырылы икән, тын гына кыллы коралда уйный башладылар. Ул арада хәмер, көмеш табакка салып, җиләк-җимеш китерделәр. Күп тә үтми, Сәлим ханны кызлар уратып алды. Алар аның өстеннән шикмәнен салдырды, аяк киемнәрен җыйды. Кайсыдыр хәмер койды. Ханга сузар алдыннан үзе эчте һәм сирем белерсең дигән ишарә белән бераз кылтая кәнтәйләнә һәм назлана төшеп, чокырны ханга сузды. Сәлим ханны шәм янындагы күпереп торган мендәргә утырттылар. Хан янәшәсендә теге яшь кыз утыра. Калганнары җил алгандай юкка чыктылар. Нечкә муенлы көмеш савыттан хәмерне берсе артыннан берсен сала-сала эче битерде дә, кесәсеннән көмеш тәңкәләр алып идәнгә сипте. Кишеләр тәңкәләрен җыеп битерделәр һәм чыгып ташылдылар. Сәлим хан кыз белән икәүдән икәү генә калды. Кишеләр күрше бүлмәдә уйный башлады. Кыз аңа кыяр кыймас кына килеп йылышты. Үзе калтырана, үзе һаман йылыша. Кызның нәфис бармаклары татлы тәнне кытыклыйлар, илереп кышкырып җибәрәсе килә. Күрше бүлмәдәге кишеләр салмак кына янә уйныйлар да уйныйлар. Сәлим хан кызның тал чыбыгыдай биленә кулын салды. Кагылыр-кагылмас сыгылып килә иде бил иясе. Сәлим хан кулын түбәнрәк төшерде. Биле тал чыбыгыдай нечкә булса да, ян башлары өлгергән кабактай юмарланган иде инде кызның. Сәлим хан астындагы мендәрне суырып алды да түргә ташлады. Сузылып ятты. Кыз аның күкрәгенә башын салды. Сәлим хан кызны кочагына алды, астында калдырды. Шул мәлдә кыз йыландай шуып чыкты да, сәке читенә күчеп, тезләрен кочаклап утырды. Ул дер-дер калтырана, теше тешкә тими шыкылды иде. Мин куркам, тимәгез миңа, мин куркам. Моны һич тә көтмәгән Сәлим хан шәшкәгә кунган күбәләкне тотарга теләгән берәүдәй кызга ташланды. Көчле куллары белән нәзберек затны күкрәгенә кысты. Кыз кычкырмады. Шарасыз калып шәбәләнә башлады. Иллә Ходай Тәгалә хан кулыннан ышкына алырлык көч бирмәгән иде. Шәбәләнде дә кисәк таралып китте. Нәкъ менә шунда Сәлим хан хәрәкәтсез калды. Кыз бала дигән уй зиһенен тилеп үтте. Утыры кубып ташланса да, соңгы мәлдә кыз бала карусызлана калгач, Сәлим хан үзендә әллә ниткән ят хис туын тоеп алды. Күп еллар элек бер гарәп аңа бик тә гүзәл җария китергән иде. Биюче иде кыз. Ул бигәнне көннәр буена да карарга риза иде Сәлим хан. Ул шул кадәр килештереп ян башларын уйнатыр иде ки, Сәлим хан ни кылырга белми үзе торып биеп китәр иде. Бер мәлне карап торды да, Сәлим хан кызның үтәдә җилле итеп биюенә бусага баш камайга аны күрше бүлмәгә алып керергә кушты. Теге апара тәпәне кызны биегән җиреннән күтәреп алды да күрше якка алып кереп китте. Анда ханның ял бүлмәсе, затлы тирләрдән җәйгән юрганнар, тәвә кышы мамыгыннан ясалган мендәрләр, һәр чак тымызык кына яктылык булыр. Кыз, бу котсыз адәм мине урларга тели дипме, шырылап кычкырып җибәрде. Камайның бит йөзен тырнады, шәрә башын шәп-шәп кыйнады. Сабырландыр син аны, сабырландыр дип калды Сәлим хан. Бусага баш камай кызны ял бүлмәсенә алып кереп китте. Бираздан бүлмәсенә күз салса, Сәлим ханның ике күзе дүрт булды.
Бусага башы камай кызны астына җыярга, әтегесе шуып чыгарга, ышкынырга маташа иде. Сәлим хан кагып кына җан сакчыларын чакырып алды һәм камайның ашыгыбрак шәрәләнгән артына шул тиклем каты итеп сыпырттырды ки, теге мескен капкынга эләккән бүре кебек улап җибәрде һәм ыштанын да күтәрергә онытып, шатаклый чыгып йөгерде. Сәлим хан җан сакчыларына "Сез дә чыгып китегез" дип ишарәләде. Аннары камчыны сәкегә ташлады. Җиләнен салып атты. Кыз исә аның бу кыланышына кыты алынып карап торды да хуштан язды. Сәлим хан ни кылырга белми аптырап калды. Аннары кызның өстенә җиләнен ташлады да җан сакчысына табибны чакырырга кушты. Шул хәлдән соң Сәлим хан карышкан хатын кыз янына бер кайчанда бармады. Теләк тудыра, кыз аннан кыты алынып курыккан иде. Сәлим хан кисәк күтәрелде дә киенә башлады. Кыз исә курка калды. Сыдырылып сәкедән төште, йыландай хан муйнына килеп сарылды. "Бар, хәмер китер", диде Сәлим хан. Кыз күрше бүлмәгә чыгып олы бер савыт хәмер китерде. Үзе үк сала ханны сыйлады. Кыюлык өчен булса кирәк, хәтта үзе дә бер-икене салып ичте. Таң атар атмас аны таныш яван киреп уятты. Сәлим хан кайтышлый хаста хатыны янына керде. Төнлә булган хәлне хәтеренә төшерергә дә теләмәде. Ул хәл күз алдына килгән саен үз алдына кызарынып оялды. Хаста хатын ятакта, ул исерек. Хатыны күзләрен акайтып аңа карады да муйнындагы тәрене күрде. Күрде дә ике куллап тәрегә ябышты. Мөртәт! Хатынның күзләре акайды һәм тәрене җибәрми жан бирде. Сәлим хан көч хәл белән аның кулын ышкындырды һәм ишек катында торучы каравыш хатынга "Ханбикә вафаттыр" диде. Менә ни өчен Кәтип Хафизның муенында тәре булуына ышанды Сәлим хан. Димәк, Кәтип Хафиз вәзир Исхакта булмаган, яваннар яманнар, аулак өйдә кунган мөселманнарга еш кына тәре тагып җибәрә, сиздерми генә, мыштым гына. Кәтип Хафиз муенындагы тәрене беренче булып камай күрә, ләкин ул килеп ханга әйткәләгәнче, Кәтип муенындагы тәрене кемдер салдырып ала. Кем? Сәлим хан бусага баш камайны чакырып алды. Камай тәмам курка калган. Бу да белә микән ни вәзир Исхак язмышын? Беләдер. Тик нигә курка? Кайчанда булса миңа да ул килүе бар дип уйлаумы? Ләкин бусага баш камайга үзе исән чакта һич ни кылмас. Ул аңа кирәк. Сәлим хан үзеннән өстен кешеләрне генә җаллатка тапшыра. Камай аңардан аеруча вәзир Исхактан чагыштырмасыз түбән. Йөр әйдә тәхет белән бусага арасында, корсагың белән идән сибереп, сарай өчен синдәйләр дә кирәк. Алайда соңгы вакытта ыспайлангансың кебек әле, корсагыңда бераз шингән сыман, туйбикә яшәртәме үзеңне? Яшәртер ул хатынга эләксәң, тик гомере кыска булды мәрхүмәнең. Сиңа килүгә ай да үтмәде, алпары янына китеп барды. Теге вакытта үги бала булса да, Дәүранны зинданга утыртма дип килдең бит. Имеш углы. Их, камай. Сәлим хан шуңа бара була диме? Хакимем, вәзир Исхакны хөкем итәргә җыйнасыз икән, хакмы шул, диде бусага баш. Шәйх игәнәй керде, сәлам юллады, түргә узды, дуга кылды һәм яна исәнлек саулык сораша башлады. Мәхәлләләрдә тынычлыкмы, шәйх? Дип сорады хан. Тыныч, хан. Вәзир Исхак Карапулатта утыра икән инде. Үзе гаебен таный димәк. Кызгын да кызгын, бу да кызгын, үләксә исенә килгән. Нишләтим янәсе вәзир Исхакны, дип уйлады Сәлим хан. Бусага баш, ишетәсеңме? Кәтип Хафизны да дәш. Карапулатка барсын, карышса сак астында илттер. Кәтибеңне дә хөкем итәргә булдыңмы ни, ханиям? Дип сорады шәйх игәнәй. Кәтип Хафиз анда булса да явызлык кыла торган кеше түгел, шәйх. Явызлык кылганны карап торуда явызлыктыр, ханиям. Гафиллеге аркасында вәзир Исхак хан оныгын корбан итә. Ул карап тора, кылыч тотып айырып аласы иде аңа оланны. Вәзир Исхакка каршы сүз әйтсә, аның үзен дә шул нигезгә корбан иткән булырлар иде. Булырлар микән, ханиям? Хафиз сезнең кәтибегез. Ил сирен генә түгел, сезнең сирне дә белеп торучыдыр. Ярый, хөкемдарларны тыңлап карыйк, шәйх.
Кәтип Хафизның гаебе бар икән, үз жазасын алыр. Алланың кашка тәкәсе түгел. Ханиям, хак әйттегез. Һәр адәмнең Аллаһы Тәгалә язганны күрми, шарасы юктыр. Шәйх Игәнәйне аңларга була иде. Ул соңгы вакытта вәзир Исхакны гына түгел, ханның үзен дә күрә алмый башлады. Иң әүвәл ул Болгар калага ширкәү салдыруны оныта алмады. Хан ризалык бирмәгән булса, ул ширкәү салынмаган булыр иде. Хәзер әнә Болгар каланың 14 мәхәлләсендәге 14 мәчете арасында бер ширкәү утыра. Күгәрченнәр арасындагы кызгын кебек. Аннар епископ Габбас, кайчандыр Шәйх Игәнәй кыстауына түзә алмыйча, Булгардан качып киткән тәре кешеге епископ булып әйләнеп кайтсын әле. Хаганысы, епископ Габбас сарайга хан янына бик сирәк килүен, иллә бер килүе дә берәгәйле булып куюы бар. Әлеккә иң әүвәл ханнар ышаныр диләр. Бусага баш камай килеп кирде. Кәтип Хафизны азатлар белән Кара Пулатка озатуын хәбәр итте. Әйт әле камай, диде чыгып барышлый хан. Вәзир Исхак языклымы? Без барыбыз да языклы, ханиям. Кеше языксыз булмый. Күл балыксыз булмаган кебек, кеше дә языксыз булмый. Языклы кеше иблискә тиң кеше. Аны я асарга, я атарга кирәк. Я башын шабарга, диде Сәлимхан көлемсерәп. Шәйх Игәнәй куырылып куйганда итте. Иллә бер сүз дә әйтмәде. Шәйх гомумән тилемсерәк кешеләрне яратмый иде. Камай тилемсә түгел, иллә шамадан тыш куштанлана, юхалана, юмакайлана. Һәм иң гаҗәбе, хан моны белсә дә рәхәтләнеп тыңлый, гүя ки шәфкатьсезлеген кылган һәм кыласы явызлык шарасын ошбу кешедә сыный иде. Аның белән киңәшә иде. Сәлимхан камайга Шәйх Игәнәй белән алданрак китәргә кушты. Үзе исә артка калды. Аның нигәдер бер ялгызы барасы килде. Артыннан ияргән жан сакчыларына да кул селтәде. Янәсе, калыгыз, йөрмәгез, соңрак килерсез. Кояш инде шактый күтәрелгән, игенчеләр басудадыр. Быел икмәкләр әйбәт, диделәр. Сәлимхан ашлык җыйганлык игътибар итә. Игенчеләренә мул түли. Үзләренә бер урам салдырды. Болгар борын заманнан ук иген игә. Алайда ашлык елларда булгалаштыргалый. Иртәгә җомга, барча игенчеләр дә кырдан кайтыр, мәчетләргә җомга намазына агылыр. Хан мәчетендә Шәйх Игәнәй Сәлимханга багышлап хөтбә әйтер. Бер уйлаганда Шәйх Игәнәй басудагы игенчеләргә хөтбә әйтергә тиеш иде. Юк, алай итми ул. Хөтбәне Сәлимханга әйтә. Шәйх Игәнәй белән Бусага баш камай Кара Пулатка кирип киттеләр. Сәлимхан һаман ашыкмады. Ул әле һаман кадгый бер карарга килмәгән иде. Нишләтергә вәзир Исхакны, аннары Кәтип Хафизны, икесенә дә бер шара күрү ярамастыр. Кара Пулатка җитеп килгәндә генә хан колагы яныннан сызгырып бер ук үтте. Бу ни? Сәлимхан күтәрелеп тирә ягына карады. Тиле укмы? Алай дисәң, кем кирмәндә ук атышсын? Азатлар өчен махсус урын бар. Мәктәп уланнар өчен вакыты ул түгел. Кирмән дивары өстендә азатлар йөренә, нигә бер ят кеше күренсен? Укны төньяк тарафтан аттылар. Төньяк кирмән диварында бер азатта күренми. Сәер, кем былай шаярыр? Сәлимхан укка үрелде, ләкин шул мәлдә янә ук сызгырган тавыш ишетте. Сәлимханның аркасы кымырҗып куйды. Икенче ук нәкъ аның аяк янына килеп кадалган иде. Сәлимхан иелгән җиреннән акрын гына күтәрелде, тирә-якка күз ташлады. Кайда утыра бу укчы? Диварда? Мөмкин түгел, дивар уч төбе кебек күзәтелә. Укка бөркет канаты ябыштырылган, димәк уктан мәргән кеше ата. Кем? Ул арада өченче ук сул аяк кырына килеп кадалды. Ук сабына кәгазь кисәге бәйләнгән иде. Сәлимхан үрелеп укны алды. Кәгазь кисәген сүтте. Кәгазьгә хан, башың ике булса гына Кәтип Хафизга җәза бир дип язылган иде. Язмада ни имза, ни тамга юктыр. Сәлимхан күктән төшкән хатны укыды да янә тирә-ягына күз ташлады. Шикләнердәй бер нәрсә дә абайламады. Манара ягында да ул бу күренми. Инде нишләргә? Сәлимхан әкрен генә Кара Пулатка юнәлде. Иллә аркасы шымыр-шымыр килде.
Менә аркасына зәһәр ук килеп кадалар кебек иде. Ниһаять, менә Кара Пулат ишекләре. Як-ягында ике азат басып тора. Хан килеп җитүгә, алар сөйләшеп куйгандай икесе дә ай балталарын читкә алдылар. Сәлим хан бусага аша атлады һәм тирән итеп сулыш алды. Көч хәл белән генә үз урынына барып утырды. Исәнләшмәде, сәлам юлламады. Исәнләшер һәм сәлам юллар әмәле калмаган иде. Һәм шуның белән казыйларны бераз аптырашта калдырды. Кечкенә өстәл артында Кәтип Хафиз тырышып каләм очлый. Ул хан килеп кергәнгә хәтта күтәрелеп тә карамады. Хөкем ителәсе кеше урынында вәзир Исхак. Ул да читкә караган, ханга игътибар итмәде. Баш казый Ишкул гына шүмәлә хәтле шалмасының бер ошын түшенә төшергән килеш хан керүгә торып басты. Кат-кат сәлам бирде. Сәлим хан ниһаять сүз әйтер хәлгә килде. Башларга ярый дигән мәгънә салып, казыйларга ияк какты. Баш казый Ишкул торып, ишек ягын әйләнеп килде. Шуннан соң алдына китереп куйган Коръәнне тотып, күн тышына иреннәрен тигезеп алды. Калган ике казый да аның хәрәкәтләрен кабатлады. Шуннан соң гына Әл-Казый Ишкул хаҗга барганда мин дөнья каласы Багдадка туктадым дип вәзир Исхакка карады. Ага базар белән андагы базарны чагыштыру мөмкин түгел. Базарның иге-чиге юктыр шикелле. Халык күп, бер яктан икенче якка агыла. Төркем җыелып, кәмит тамаша кылучылар да бар. Мин шундый төркемнәрнең берсенә туктадым. Этә-төртә эшкәрәк үттем. Баксам, түгәрәк уртасында бер адәм утыра. Тез өстендә маймыл. Иясе маймылга сораулар бирә. Маймыл аңа җавап итеп баш кага, килешмәгәннәренә баш чайкый. Маймылым, тукымалар сатучы булырга телисеңме дип сорады иясе. Маймыл миңа шәрә йөрүе рәхәтрәк дип оятлы җирләрен ачып шәпәде, халык йыгылып көлде. Маймылым, хәмер сатучы буласыңмы дип соравына җанвар килешеп ияк какты. Имеш, сатыр идем дә, хәмерем юк. Халык янә көлде. Маймылым, Остахана ия буласыңмы дигән сорауга да ризалык бирде, кулына шүкеш алып, кадак каккандай итте. Шуннан иясе аңа, вәзир булырга телисеңме диде. Иясе шулай диюгә маймыл башын чайкады. Инде иясе буласың дигәч, кешеләр башы аша шикләвек агачына сикерде һәм ботаклар арасына кирип посты. Халык шаркылды, иясе бер дә көлмәде. Төш инде, төш. Вәзир итмим дип чакыруын белде. Соңыннан маймыл иясе торды да, җәмәгать, мин үзем вәзир идем. Хәзер менә шушы көнгә калдым дип, баш киемен салып, тузанлы җиргә куйды. Халык тарала башлады. Күпләре маймыл иясенең баш киеменә бакыр я көмеш ташладылар. Мин маймыл иясе янына килдем дә, бәндә, ни өчен соң сине вәзирлектән кудылар дип сорадым. Ул миңа хәтта күтәрелеп тә карамады. Соңыннан кисәк кенә ил иминлеген саклый алмадым диде. Вәзир Исхакның беренче языгы Улуг Мөхәммәд илчесе Садакка сак бирмәүдәдер. Икенче языгы иң яманы яңа калан нигезенә хан оныгы Гали угланны корбан итүдәдер. Саксин казый, хан оныгын яңа калан нигезенә корбан иткәнне син үз күзең белән күреп кайттың. Расла. Коръән тотып раслыйм, баш казый. Вәзир Исхак фәрманы белән хан оныгы Гали яңа кала нигезенә корбан ителде. Я вәзир Исхак, хакмы казый Саксин әйткән сүзләр? Баш казый Ишкул, диде вәзир Исхак. Әйе, мин шәйх игәнәй үтенеше белән Улуг Мөхәммәд илчесе Садакка сак бирмәдем. Шәйх аны үз мөритләреннән озаттырырга булды. Һәм бу хакта ул миннән ялынып үтенде. Хөрмәткә ия шәйхкә мин ышанмый булдыра алмадым. Янә шуны әйтәсем килә. Шәйх игәнәйнең илче Садакны озата барган мөриде исән-имин Болгар калага әйләнеп кайтты. Илче вафат. Илчене үлтергәннәр, диде Сәлим хан. Ләкин сакчылар бирмәгәннән түгел, ханиям. Шәйх игәнәй мөриденең исән-имин әйләнеп кайтуы, илченең үлтерелүе сезне бераз шикләндермиме?
Инде хан оныгы Гали угыланга килгәндә мин моны баш казый Ишкул сиңа мөрәҗәгать итеп әйтәм. Гәрчә һич ни кыла алмасаң да хан фәрманы белән эшләдем. Хан фәрманы Катиб Хафизда. Иллә баштан мин сиңа бер сорау бирер идем баш казый. Бирә күр, вәзир, бирә күр. Ялгыз хатынны ни белән чагыштырыр идең? Көтелмәгән бу сораудан Ишкул бер мәлгә телсез калгандай булды. Үтәдә гаҗәпләнде һәм гаҗәпләнүен сиздереп, расларга теләпме, раслатырга теләпме, Сәлим ханга күз төшереп алды. Тол хатын өйдән куылган эт белән бердер. Өрсә, саклар иясе юктыр, өрмәсә, эт түгел бу диюдән куркуыдыр. Баш казый җавабыннан хәтта шәйх Игәнәй дә канәгать калды. Сәлим хан да елмаеп куйды. Тол хатын кырыган елгага тиңдер баш казый. Аннан сусаган кеше су эчә алмастыр, балыкчы кармак салмастыр. Синеке дә дөрес, вәзир Исхак, иллә юл башым бүтән кебек иде. Илче Садакны кем үлтерде? Әмир Хаҗи кешеләридер. Килешми, вәзир Исхак, Әмир Хаҗи хөрмәткә ия кеше. Нахакка рәнҗетмә син аны. Нахакка мин түгел, син мине рәнҗетәсең, баш казый Ишкул. Бу сүзләрдән соң миннән игелек көтмә, вәзир. Мин көтмим дә, баш казый. Синнән игелек көткән кеше ишәктән бер чиләк сөт савып алыр. Дөресен әйтимме, баш казый? Я, вәзир Исхак. Мин бер кайчанда хан каршына тәлинкә тотып килмәдем. Яна куштанлану да минем өчен ят нәрсә булды. Моны хан үзе дә раслый алыр иде. Гәрчә әлегә кадәр бер кәлимә сүз әйтмәсә дә, Сәлим хан соңгы елларда үз шәүләсеннән үзе куркып яши башлады. Бүгенге хан янында төрле куштан яши. Беренчеләре, гәрчә хан моңа лаек булмаса да, аны күккә чиеп мактый. Икенчеләре, үзләре ханнан авызын ачкан карга баласыдай мактау сүзен көтә. Гелән әнә шул син күргән маймыллар инде. Өченчеләре, үзләрен ханнан да акыллырак дип саный. Җай чыкса, тәхеткә утырудан да баш тартмаячаклар. Дүртенчеләре, хан кушкан һәр эшкә керешеп тә, ахыр чиктә аның ышына чыга алмыйча, бу хәлдә башкаларны гаепләргә керешүчеләрдер. Бишенчеләре, ахмак булмасалар да, башларын ахмакка салып, хан кәефен күреп яшәүчеләрдер. Алтынчылары, сездәй казыйлар, кешеләрне мөселман кануннары белән хөкем итәргә тырышып та, бер кайчанда хан ва шәйх сүзеннән чыкмаган сакаллы сабыйлардыр. Инде төп язгыма керешик, казый. Мин хан оныгын яңа кала нигезенә ике туган арасында кан кыйлмасын өчен корбан иттем. Гәрчә угланны корбан итәргә хан фәрманы булса да, булмаган хәлдә дә аны мин барыбер корбан итәр идем. Ил иминлеге өчен, дәүләт тынычлыгы өчен. Яңа кирмән нигезен карарга барыр алдыннан гына хан оныкларына корал тоттырды. Бу шулай. Инде хакыйкатьнең асылын тыңла, баш казый. Мин ул явызлыкны хан фәрманы белән эшләдем. Ышанмасаң, Катиб Хафиздан, казыйың Саксиннан сора. Угланны корбан иткәнче иң әүвәл хан фәрманын укыдык. Барчасы да ишетте. Фәрман Катиб Хафизда. Иң әүвәл миңа хөкем чыгарганчы, аңардан ул фәрманны укытыр идем. Ишкул казый, әйт әле, кайчаннан бирле хан фәрманын җиренә җиткереп үткәргән кешеләрне хөкем итә башладың? Бер акыл иясеннән кояш нурының тизлеге бармы дип сораганнар. Бар дигән бу. Нигә соң аны син күрәсең, без күрмибез дигәннәр булар. Мин шуның өчен күрәм дигән бу. Чөнки мин Аллага тиң кеше. Димәк син Аллага тиң кеше, вәзир Исхак. Мин түгел, син, баш казый. Чөнки ханнан да акыллырак булырга тырышасың. Иллә ул сиңа килмәс, чөнки караңгыда тудың. Караңгыда дөньядан да китәрсең. Хода сиңа башка тәкъдир бирмәс. Хан, ни сөйли бу? Дип күтәрелде шәйх Игәнәй. Бәрәкалла. Фәрманны укы, Катиб Хафиз. Хан фәрманын укы, диде вәзир Исхак. Менә монысын һич тә көтмәгән иде Сәлим хан. Фәрман аның уенча вәзирдә булырга тиеш иде. Һәм вәзир әйткәндә дә шулай дип уйлаган иде хан, чөнки Катиб Хафизга киштеки дә күләгә төшәргә тиеш түгел. Катиб Хафиз, хан фәрманы синдәме? Дип сорады баш казый Ишкул. Миндә. Катиб Хафиз куйныннан кагаз чыгарды, төргәкне сүтте һәм күзләре шар булды. Кагаз чип-чиста иде. Әмма хан мөһере изе бар кебек.
Юк, хан мөһере түгел, сәүдәгәр бик кыл мөһеренең изе калган. Ә бит фәрман шул. Шул. Хан язган юллар кая? Хафиз бик тиз исенә килде. Хәтере шәп иде аның. Ул фәрманны яңа кала нигезендә укыган кебек сүзен сүзгә укып чыкты. Баш казый Ишкул Саксин казыйга Катиб Хафиз кулындагы кагазны алып китерергә кушты. Ниндидер уенга охшаган иде бу хөкем. Хәер, ханнар өчен кеше язмышы, кеше башын кистерү уен гына түгелмени? Катиб Хафизга фәрманны укый башлагач та ханның сикереп торып басуы ошамады. Монда ниндидер ул төшенеп бетмәгән сер бар иде. Сер генә түгел, оста оештырылган мәкер, ялган. Бит ул хан кулы белән язылган юлларны үз күзе белән укыган иде. Саксин казый титаклый Катиб Хафиз кулындагы төргәкне алып, баш казый Ишкулга китереп бирде. Ишкул әл-казый кулына төргәкне алды да, әйләндереп тулгандырып карады, сүтте, алдын артын бакты, кагаз битендә бер кәлимә сүз дә юк иде. Битекне үрелеп кенә шәйх игәнәй алды, ул да әйләндереп тулгандырып чыкты, аннан битек ханга күчте. Хан карап та тормады. Кая ул фәрман, Катиб Хафиз? Ни укыдың син? Фәрештәләр сүзен укыды ул ханиям, диде шәйх игәнәй. Әллә изге җанмы минем катибем шәйх? Гынахсыз жандыр ханиям. Ә вәзирем? Вәзирен гынахлы ханиям. Ул кеше шанмастай гафиллек кылган, иблис кылмастай явызлык. Син түгел, Аллаһ Тәгалә дә кичермәс иде аны. Хәзер миңа гынахсыз жан янәдән укысын фәрманны, диде Сәлим хан. Саксин казый хан кулыннан кагазны алды, йөгрә атлый дияргә була, Катиб Хафизга китереп тоттырды. Я Катиб Хафиз, диде хан, укы, нигә телең йоттың? Елга ярсыз, ил шиксез булмый ханиям. Мин ул фәрманны яттан гына укыган идем. Хәзер гүя җил алды. Вәзир Исхак көлемсерәп куйды һәм икенче мәлдә инде биредә барган шарадан җирәнеп читкә карады. Сәлим хан гасабилана башлады. Вәзир үзен гаять дәрәҗәдә тыныч тота кебек иде. Һәр хәлдә ханга шулай тоелды. Вәзир аңа кирәк иде, хәтта бик кирәк иде. Ләкин бүгенге хөкем түмәрендә утырган вәзир түгел, элеккесе хан өчен утка да, суга да кирергә әзер торганы. Элегрәк булса, бик ихтимал хан вәзирен кичергән дә булыр иде. Хәзер юк. Хәзер кичерсә, аны берәү дә акламас. Ташның тамыры ханның кардәше юктыр, бәләсеннән башаяк. Бусагама йөз сөрүче табылыр. Баш исән булсын да, халык алдында йөзең пак булсын. Кем булыр вәзирем? Бусага баш камай, балта биреп шишле алу була булуында нишләмәк кирәк? Бишарадан шуңа барырга туры килердер. Сәлим хан баш казый Ишкулга күзләрен йомып ияк какты. Янәсе башла, хөкемең чыгар. Әл-казый Ишкул Болгарда иң улы вә тәҗрибәле, нәкъ менә тәҗрибәле хукуклар белгече. Җаен тапсын. Сәлим ханның күз йомып акрын сабыр гына ияк кагуы вәзир Исхакны кылган гынахлары өчен башын кисәргә хөкем итү хакында буйрык иде. Баш казый Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать иткәндәй, ике кулын күккә күтәреп, иреннәрен кыймылдатып кына нидер укыды, аннары әле бер казыйга, әле икенчесенә карап алды. Янәсе тегеләрдән ризалык сорады. Казыйлар аларга ияреп, шәйх игәнәй һәм хан үзе килешеп ияк кактылар. Шуннан әл-казый Ишкул ил иминлегенә авырлык китергән, балих булыр булмас хан оныгына кул күтәргән вәзир Исхакның башын кисәргә. Җаллат хөкемне каршы яктан тоташ карадан киенгән җаллат керде. Ул ашыкмый гына гадәти эшен башкарган берәүдәй вәзир Исхакны түмәр янына тезләндерде. Шулай ук ашыкмый гына хөкем ителгән вәзирнең башын түмәргә салды. Шул чак Катиб Хафиз Сәлим хан алдына килеп тезләнде. Кичерегез аны ханиям, Аллаһ хакы өчен кичерегез. Вәзир Исхакның гаебе юк, ул гаепсез. Углан исән дип әйтергә теләде Катиб Хафиз, ләкин соң иде инде. Артында җаллат балтасының дык итүен ишетеп, әйләнеп карады. Һәм вәзир Исхакның канлы гәүдәсен күрде дә, ике кулы белән йөзен каплап сыгылып төште. Монысын зинданга илтеп ябыгыз, дип сикереп торды Сәлим хан.
Шул мәлдә Кара Пулатка бәрелә сугыла ханбикә килеп керде дә Исхакның жансыз гәүдәсен күрүгә шырыйлап кычкырып җибәрде. Ханияң, нишләвең бу? Кылма явызлык, явызлык сиңа һәр чак явызлык китерде. Эй Ходаем, алып чыгыгыз моннан ханбикәне. Хан буйрыгын үтәргә дип жан сакчылары ханбикәгә ташландылар. Әмма Зөбәрҗәт аларны селтәп кенә җибәрде һәм ханга таба атлады.